Айгөл Әхмәтғалиева. Таллы күлдә былбыл бар. Иртән уянып киткәч тә кичәге хәлләрнең төштәгенә булуына өметләнеп, Наилә күзләрен бер ачты, бер йомды. Аяусыз чынбарлыктан котыла алмады. Терсәк якын булса да үрелеп тешләрлек түгел иде. Аның бәхетенә якшәмбе булгач эшкә барасы юк иде. Башым авырта дигән сылтау белән төшкә кадәр мендәреннән күтәрелмәде. Баш авыртуны үзенчә аңлаган әнисе, «Эй, бала» дип авыз эченнән сукрана-сукрана үлән суы әзерләп эчерде. Маңгаена юеш сөлгә китереп салды. Көн уртасында өйләренә Зариф килеп кергәч, Наилә яткан җирендә, Хәлимә баскан урынында таш кебек катып калдылар. Ярты ел эшләп, аларның йортына түгел, мөгаен урамына да аяк басмаган рәис тора салып нигә киләсе иткән? Апакаем, истә сонда юктасың. Хәлимә көтелмәгән кунакка ни дияргә белмичә бөтенләй каушап калды. Менә халыкның нинди проблемалары бар, шулар белән танышып йөреш, апа. Зариф күзләрен әрле-бирле йөртеп, өй эчен айкап чыкты. Наиләнең башын стенага таба борганын күрмәмешкә салышып, дөп-дөп басып түргә узды. Тәкъдим иткәнне көтмәстән, артсыз урындыкны алып, аякларын чалыштырып утырды да, әле дә булса шаккатып торган Хәлимәгә текәлде. Апа, ни хәлләрдә яшәп ятыш? Үгезне мөгезеннән алып бирелгән сорау Хәлимәне тагын да каушатып җибәрде. Шулай да тормышта күпне күргән хатын сер бирмәде. Ачык йөз белән үзе дә өстәл артына килеп утырды. Безнең ипләп кенә көн итү. Нигә? Барысы да алда гөл, бер проблемагыз да юкмыни? Бар кешедә бер үк хәл инде. Шулай дисә дә Хәлимә хәл белешүдән күңеле булып, турайыбрак утырырга тырышты. Җыерчыклы кулы белән өстәл клеенкасын сыйпый сүзен дәвам итте. Эшләгән чагында кирәкле кишер яфрагы иектә. Пенсиягә чыккач кына кирәк бетте, апакаем. Кара таңнан колхоз эше дип чаптык. Шулар чыга хәзер. Аркада бөкре, аякта ревматизм булып, врачларга күренергә кирәк дип куркытып кайтардылар әле менә терәк. Өйдә ират булмагач, бүлнисенә йөртер кеше каян табасың? Сөйләсәң сүз, төртсәң күз инде, апакаем. Акчалы кешеләр суын да өйгә генә кертеп куйды. Пешәнен дә безнең кебек кул белән кыркып азапланмый. Зариф Наиләгә күз салмыйча гына, «Ничәвә, апа, кызыңны кияүгә биргәч күтәреп йөртерләр әле», дип үзенчә тозсыз итеп шаяртып куйды. Чыкмады инде, мине саклап утырып кала бугай. Йыландай телләремне чыгарып әйттем, илдәшеп чыгылмый, җан асрармын, кит шәһәргә, тормышыңны рәтлә дидем. Юк, колак салмады. Хәлимә Наиләнең тешен кысып ятканын күреп өстәп куйды. Менә терәк, кичә генә тирләп пешеп мунча юган ие, җил эләктергән бугай, ут яна бүген. Нинди җил эләктергәнен бик яхшы белгән Зариф көлемсерәп кенә урыныннан кузгалды. Түш кесәсеннән урталай бүкләнгән конверт алып, Хәлимәгә сузды. Мохтаҗ кешеләргә хуҗалыктан бәләкәй генә ярдәм. Түлке этенә-бетенә сөйләнеп йөрмәгез, яме? Калтыранган куллары белән конвертны ачып караган Хәлимә башта телсез калды. Аннан рәхмәт укый, шул арада зарында түгә Зарифны озатырга кузгалды. Апакаем, ямыйсы тишек тышыкның исәбе юк. Каяннар гына безгә юлың төште. Газ керткәндә торбаларын капка өстеннән генә уздырдылар. Утын кайтартсак та, пешән китертсәк тә җафаланабыз гына. Капка төбенә аударып китәләр дә, шиләнәбез икәүләп. Акчалы кешеләр түләп күтәртте, аларга ни? Без соң тиен санап. Рәхмәтләр генә яусын инде, апакаем. Зарифны капка төбеннән озатып кергәч, Хәлимә, менә бит, бирәм дигән кылына, чыгарып куяр юлына дип, шатлыгыннан күгәрчен урынына гөрли, түшенә яшергән конвертны алып, тагын өстәл янына килеп утырды. Бармак очларын төкрекли акчаны санап, дөньясыннан канәгать кыяфәттә Наиләгә борылды. Наилә, дим, барыбер йокламыйсың бит.
Тор әле, кар әле. Киләсе айның пенсиясе килсә, шуны да кушып, әллә соң газ торбасын күтәрттерәбезме? Наилә көтелмәгән җитезлек белән сикереп торды. Шәшен башын туздырып, башта юынгычка атлады. Кирәгеннән артык тавышланып, су агыза-агыза бит кулын чайкады. Өстендәге бөгәрләнеп беткән итәк кофтасын салып ташлап, ашыга кабалана кулына эләккән беренче күлмәкне киде. Йолкып чыгарыр да итеп шәшен тарап җыйды да, әнисе кулындагы конвертны тартып алып, карлыккан тавыш белән: "Әнкәй, ул адәмнең тиене дә кирәкми, ишеттеңме?" дип гомер булмаганча Хәлимәгә каты эндәште дә, ирләрчә дөп-дөп басып чыгып та китте. "Нәрсә? Әллә мине түләүле марҗа дип белдеңме, хәшәрәт?" Кулындагы конвертны Зариф алдына ярсу хәрәкәт белән томыргач, Наилә күзләреннән яшен уты чәчеп, ике йодрыгы белән өстәлгә таянды. Зариф аны күреп аптырамады. Ирен чите белән генә елмаеп, өстәл артыннан торды, ашыкмый, кабаланмый гына диванга күчеп утырды. Аннан соң гына кичәге кебек әрсез караш белән Наиләгә төбәлде. "Тукта әле, матурым. Башта мине тыңла. Беренчедән, хәшәрәт дип арттырасың." Зариф йөзенә кимсетелгән, үпкәләгән кыяфәт чыгарды. "Хатын-кыз риза булмаса, бер кайчан да өстенә ташланганым юк. Извини, аның өчен статья барын беләм. Аннан соң, бу яшеңә җитеп, ир чырае күрми яшәгәнче, без шул кадәр бер-беребезгә туры киләбез. Давай, юк өчен нервы бетермик." Зариф Наиләнең биленә үрелеп, мәҗбүриләп янәшәсенә утыртты. Үзе исә урыныннан кузгалып, каршы стенада барлыгы да беленмәгән ишекне ачты. Эчке бүлмәсеннән хушбуй шешәсе кебек кечкенә генә шешә тотып чыкты. Шәй чынаягына салып, шәрәпне Наиләнең кулына тоттырды. "Кичә күбрәккә киткәндер. Менә шушы юып кына төшерә инде аны. Эш. Карама миңа алай итеп." Наилә бүтән бер сүздә дәшмәгән иде. Эштән ике шигәсенә чүкеш белән сугып торалар диярсең. Бу тукылдау тавышының мәңге тынасы юк. Кыз кулындагы чынаякка төбәлеп, хәрәкәтсез утыруын белде. Зарифның битенә төкерергә дип килде дә килүен. Тик аны нәрсәдә гаепләргә соң? Наиләнең авызына йыгып аракы салдымы? Кул-аягын бәйләп үзенеке иттеме? Ә Наиләнең үз башы, ул кая иде? Мескенләнеп елап җибәрмәс өчен, кыз чынаяктагы утлы сыекчаны авызына каплады. "Безгә очрашкалап торырга кирәк." Зариф өстәлгә үрелеп Наиләгә ыргыткан конвертны кулына алды. "Бу пүчтәк кенә. Балда майда йөздерәм әле мин сине, матурым. Моны тыгып куй, кирәге чыгар." Шулай диде, Зариф конвертны Наиләнең күлмәк изүенә сунды. Сабый баланы юаткандай аркасыннан какты. "Җыен юк барга чыраеңны сытма әле. 15 яшьлек чагың түгел, давай җитдирәк булыйк, ә?" Кинәт кенә дөньясында бер гаме калмаган, башындагы тукылдау белән бергә уйлау сәләте дә югалган Наилә, әдә сүз катмыйча, җепкә тагылган курчак кебек торып басты. Аннан исә күкрәк турысыннан конвертны ниндидер мыскыллы елмаю белән тартып чыгарды да, эчендәге ачкычлары белән бергә вак-вак кисәкләргә йырткалап, Зарифның аяк астына ыргытты. "Хәшәрәт" дигән сүзен дә Наилә мыскыллы елмаю белән кабатлады. Айгөл Әхмәтгалиева. Таллы күлдә былбыл бар. Наилә инде байтак еллар мәктәптә пешекче булып эшли иде. Бер көнне ак халатын салып, өйгә җыенганда, пумала чиләкләрен күтәреп чыгып барган җыештыручы хатын аңа карап торды да: "Каралы, кызый, алай-болай авырың юктыр бит синең?" дип турыдан бәреп сорап куйды. "Билең бетеп маташа, аш тирәсендә кайнашып кына тазарасың микән?" Наилә башына күсәк белән китереп ургандай катып калды. "Я Худа! Әллә соң чыннан да?" "Юкны сөйләмәсәнә, каян килсен? Тәрәзәне ачып йокласам гына инде", дигән булды сүзне шаяруга борырга тырышып. "Булса да оялма, җаным. Яшең бара, үзеңә иптәшкә алып кайтсаң да гаепләүче булмас.
Җыештыручы хатын сөйләнә-сөйләнә чыгып китте. Наилә исә ике кулы белән корсак тирәсен сыйпый-сыйпый утка төште. Теге кичнең уеныннан уймак чыгарга да мөмкин икәнлеге турында башына да кертеп карамады бит. Әгәр дөрес булса, 3нче ай киткән түгелме? Наилә коты очып ишек яңагына сөялде. Әнисенең үз хәле хәл иде. Соңгы араларда күбрәк ятып торырга гадәтләнде. Әле аягы сызлый, әле бөтенләй гәүдәсен күтәрә алмый тинтери. Кызының тулыланып китүен күреп тә эндәшмәдеме? Әллә моңарчы чынлап та үз күзләренә ышанмавы булдымы? Хәлимә авыз ачып тел тибрәткәндә, Наилә карынында яралган яңа җанга 5 ай тулып киткән иде. Ичмаса, юньле кеше орлыгымы? Дип кенә сорады ул. Тавышына бернинди аптырау, үпкә, рәнҗү төсмерләре чыгармыйча, өстәл артындагы дөге чистартып утырган җиреннән. Наилә эндәшмәде. Табакка иелеп кер уып маташа иде. Яшь тулы күзләрен әнисенә күрсәтергә теләмичә, читкә борылды. Детсад баласы түгелсең. Үзең беләсеңдер. Моңарчы азып-тузып кеше теленә кергәнең булмады. Әнисе көрсенеп башын иде. Үстерергә көчең җитсә... Наилә күбекле кулын халат итәгенә сөртә-сөртә бер сүз дә эндәшмичә ишек алдына чыгып китте. Авыл халкы теленә керүдән битәр үз-үзеннән курка иде ул. Карынындагы бала хурлык һәм оят җимеше булып, җанын учак утыдай көйдерә иде. Наилә утын лапасына керде дә, башындагы яулыгын болгап очырды. Үзе өйеп куелган әрдәнә өстенә башын салып, сулыгып-сулыгып еларга тотынды. Бөтенләй башка берәүдән, иң саф, чиста хисләр белән яраткан, ничә еллар көтеп тилмергән кешесеннән булса, сыңар канат үстерергә дә сөенә-сөенә риза булыр иде. Кимсенмәс, бу кадәр хурланмас иде. Киресенчә, мәхәббәттән яралган җан җимеше белән горурланып, башын югары чөеп йөрер иде. Ә бу шул чаклы ят, хәтта ширкангыч тоелган бала. Югыйсә, әле кайчан гына Рифат белән Гөлгенәнең сабыен тотып сөйгәндә генә нинди татлы хисләр тулган иде күңеленә. Үзен әни буласы килү теләге чолгап алган иде. Тик менә шушылай коточкыч мәгънәсез төстә яралырга тиеш түгел иде ул сабый. Тиеш түгел иде. Кырсакта әле йодрыгы, әле үкчәсе белән үзенең барлыгын белдереп тибенгәндә дә Наиләне бары тик курку гына биләп ала. Тибенә, димәк, җаны бар, исән дигән сүз. Югыйсә, күңелендә яшерен өмет бөреләнгән Наилә кызу мунчада хәле беткәнче себерке белән ничә чабынды. Аякларының җигәре кимәгәнче колонкадан потлы чиләкләр белән кирәксә кирәкмәсә күпме су ташыды. Ашханәдә олы кәстрүлләрне тулы килеш әле бер, әле икенче урынга күтәреп мәшәләнде. Бала барысына үч иткәндәй тибенүен белде. Тагын бер нәрсәдән, хәлен Зариф белүдән, аның белән очрашудан уттан курыккандай курка иде Наилә. Күпме генә сиздермәскә тырышсаң да, иртәме-соңмы гәүдәнең килбәтсез юанайып, кеше күзенә бәрелеп торачагы көн кебек ачык. Киңшәрәк кием кигәч, әлегә түзәрлек тә. Тик кайчанга кадәр? Наиләнең бәхетенәме, әллә коточкыч бәхетсезлегенәме, җае чыкты тагын. Октябрь азагында аны 2 ай укырга дип пешекчеләр курсына чаллыга җибәрделәр. Студентлар тулай торагына урнашкан хатын-кызлар кемнең кем икәне белән артык кызыксынмадылар. Тырыша-тырмаша дәресләргә йөргәне булды. Авылның бетмәс-төкәнмәс хезмәтеннән биразга булса да кытылуына сөенеп туя алмыйча йокы симерткәннәре, базардан базарга чапканнары булды. Декабрь азагы җитәрәк, инде укуны төгәллибез дип йөргәндә, урталай бөгелеп төшкән Наиләне ашыгыч ярдәм машинасы тудыру йортына алып китте. 7 айлык булып дөньяга аваз салырга ашыккан кызчыкның гомере кыл өстендә иде. Кендек бавы бик каты итеп муенына уралган диде табиблар. Сабыйны вертолет белән ашыгыч рәвештә Казанга алып киткәндә, Наилә калтыранган бармаклары белән үзе теләп баладан баш тартам дигән кәгазьгә кул куйды. Әйе,
Ул чагында Наиләнең күңелендә явыз сөенеч тантана итә иде. Ниһаять барысы да бетте. Ул гәрлектән дә, хурлык җимешеннән дә котылды. Ак халатлы табиблар кулындагы бу уч төбе кадәр генә төенчек, күзе дә ачылмаган песи баласыдай хәлсез сабый аның күңелендә әз генә дә аналык хисе уятмады. Котылдым. Барысы да бетте дигән уй күпкә көчлерәк иде. Тик Наилә бер нәрсәне, барысының да тора-бара башланачагын күз алдына да китермәде. Авылга кайтып төшкәч, Хәлимәнең сүзсез соравына төште дип кенә җавап биреп котылды ул. Иң беренче эш итеп рәхәтләнеп, иркенләп, бар гөнаһларын юып төшерергә теләгәндәй мунча ягып керде. Сөткә тулышкан күкрәкләре генә авыртып теңкәсенә тиде. Наилә аларны башта сөлге белән тыгызлап бәйләп куйган иде. Икенче көнне таш кебек каткан күкрәкләренә бармак белән кагылышлы булмады. Сызлануы йөзенә чыкты. Әнисе каш астыннан гына карап утырды да, торып, кулына чынаяк китереп тоттырды. Савып кара булмаса. Эй, бала, бала. Артык сораулар биреп, чын барлыкны белергә теләмәве идеме? Әллә шуны белүдән куркуы булдымы? Хәлимә телен йозакка бикләде. Артыгын сорашмады, төпшенмәде. Шулай диде дә, авыр сулап ишек алдына чыгып китте. Котышкыч авыртудан иреннәрен тешли-тешли, ничек кирәк алай күкрәген саугач, Наилә чынаяктагы сөткә карап-карап торды да, мич арасындагы чиләккә илтеп түкте. Шул мәлдә йөрәк түрен пычак белән сызып җибәрделәрмени? Аның нарасые кем кулында? Кем имезә? Кем карый аны? Башына килгән шушы уйдан хатын чайкалып китте. Кулындагы чынаягы идәнгә тәгәрәп, аяк астында шәлпәрәмә килде. Исерек кешедәй алпан-тилпән килеп аралыктан чыккан Наилә төсе качып мичкә терәлде. Айгөл Әхмәтгалиева. Таллы күлдә былбыл бар. Төн йокысы да йокы булмады. Кулак төбендә бер туктамый елаган бала тавышы Наиләгә тынгы бирмәде. Урынында 40-ка бөтерелде, әйләнде, тулганды. Аптырагач, саташулы төштән арынырга теләп, идәнгә төшеп ятты. Таң алдыннан шыбыр тиргә батып, шәшерәп торып утырды. Аларның өй эче бузланып каткан. Идәндә дә, түшәмдә дә, стеналарда да тоташ боз. Шул боз арасында яп-ялангач булып аның сабые ята. Тоңудан өзгәләнеп, инәлеп елаган баланы ишетүче дә, биләүгә төрүче дә юк. Наилә ук кебек атылып, аның янына томырылды. Ян башы белән өстәл почмагына килеп бәрелүгә, тәненә таралган авыртудан аңына килде. Тирә ягына каранса, бер нинди боз да, бала да юк. Төшкенә күрүе икән. Моны белү генә тынычлык китермәде. Урынына барып, башыннан ук юрганын бөркәнеп ятса да, нарасыйның өзелеп елавы һаман колагында яңгырый иде. Мондый төн беренчесе һәм соңгысы түгел иде. Хәер, төннәре генә түгел, көннәре дә саташулы төшкә әверелде аның. Кышкы каникуллар бетеп эшкә баруга, мәктәптәге балалар чырчуы түзә алмаслык бер газапка әйләнде. Алар ашханәгә шаулап кирип, гөрләп чыгып киткәнче, Наилә 40 үлеп, 40 терелде. Шушы чыркылдыклар арасында күзгә күренмәс булып, инәлеп аның кызчыгы елый. Ике колагы өзелеп чыгарда итеп яулыгын кысып бәйләсә дә, үрсәләнеп елаган тавыштан алай гына котылырлык түгел иде. Бу котышкыч иде. Үзенең ни кылганын, җинаятьче икәнен аңлау Наиләне акылдан язар дәрәҗәгә җиткерде. Артындагы чышпышларны да ишетмәде. Әнисенең үз алдына кибеп кырып барганын да күрмәде. Колагында бары тик сабый тавышы. Күз алдында кирфекләрен күтәрергә дә көче җитмәгән хәлсез сабый иде. 2 ай эчендә ярты картайган Наилә бер көнне кадгый карарга килде. Барырга, баланы алып кайтырга.
Үз җаныннан өзелеп төшкән кыйпылчык бит ул. Төкерәсе Зарифына да, кеше сүзенә дә. Сезнең кызыгызны башка гаилә тәрбиягә алган. Алар турында бернинди мәгълүмат та бирмибез. Баш тартам дип акка кара белән үз кулыгыздан язгансыз. Әлеге сүзләр Наиләнең башына күсәк белән ыргандай тәэсир итте. Нәрсә? Булай да булырга мөмкин икәнлеген ул уйлап та карамаган иде. Бер ишектән икенчесенә төртелде, күз яшьләренә буылды, аякларына егылды. Күпне күргән табиблар салкын кан белән култыклап торгыздылар, шундый ук салкын караш белән озатып калдылар. Өметләре өзелгән, канатлары кайрылган Наилә буран өермә уртасында адашып, япа-ялгыз калган мусафир хәлендә иде. Көрәшергә, уңга-сулга ташланып булса да дөрес юл эзләргә аның теләге дә, көче дә юк иде. Ул күзләре кай якка төбәлсә, шул тарафка юл тотты. Өйгә кайтып керүгә, әнисенең шак катып торуына да игътибар итмичә, иске сандыкны ачып, чүпрәккә төрелгән аракы шешәсен эзләп алды. Иратка йомышлары төшсә, авыл кешесен шушы зәхмәт коткара торган иде. Печән алып кайтасы булса да, агач бушатырга кирәксә дә. Соңгы араларда моңа гына канәгатьләр аз калды. Һәр гамәлне акча белән генә бәяли башладылар. Бәрәңге бакчасын сөрдертәм дисәң дә, тирес түктерәм дисәң дә, акча кирәк хәзер. Күрше хакы, Алла хакы дип торучылар да көне сәгате белән кимеп бара. Наилә үз алдына ачы елмаеп, буш өстәлгә аракы шешәсен һәм кырлы стакан китереп утыртты. Карале моны, әйтмәгән сайын. Мендәргә аркасын терәп аякларын угалап утырган Хәлимә хәле җиткәнчә сикереп торды да, стаканны ялт эләктереп алды. Азуың җитте, бала. Булай да урамга чыгарлыкны калдырмадың. Наилә эндәшмәде. Торып, киштәдән чынаяк алып килде. Яртысы булырлык итеп аракы салгач, бер тын уйланып торды. Әнкәй, бүген минем исереп карыйсым килә. Шулай диде дә, аракыны авызына каплады. Кабымлык мазар эзләп кузгалмады, озаклап тын алмый торды. Тәне буйлап утлы дулкын йөгереп узды. Тагын салып эчте Наилә. Баш миенең уйлаудан туктар минутын көтеп, бераздан тагын ярты чынаяк бушатты. Аңа җиңел булып китте. Колактагы бала тавышы ниһаять тынды. Гомумән, бөтен дөнья ниндидер тынлыкка чумды. Сазлыкка таба бер адым атлау җитә. Икенче аягыңны суырып алганын сизми дә каласың. Мондый чакта кемдер үзе этенә төртенә булса да котылырга маташып шәбәләнә, кемдер ярдәм сорап оран сала, кемдер исә барысында язмыш иркенә калдырып, ипләп кенә бата баруны хуп күрә. Янәшәдәгеләр исә бу хәлне я көлеп, я кызганып, я булмаса мыскыллап күзәтә. Коткарам дип, кул сузучы гына табылмый. Наилә белән дә шулай булды. Онытылырга теләп, кичләрен эчеп, иртәләрен баш төзәтә йөри торгач, ашханәдән чыгардылар. Мәктәп директоры чәчен һәр чак сарылы каралыга буяп йөрүче урта яшьләрдәге хатын кабинетына чакыртып аңлаешлы итеп әйтте. Ничек уялмый шушы кыяфәттә киләсең? Мәктәп бит бу, монда балалар бит, диде. Балалар шул, балалар. Аксыл, сары, кара чәчле кызчыклар, кыңгырау урынына чыңлап, чырык-чырык килүче сабыйлар. Авыл җирендә тотрыклы эш урының булу олы бәхет. Эшең бар икән, димәк, ашың да бар дигән сүз. Шуңа күрә мәктәп, кантур, кибет тирәләренә бер урнашып калган кеше шул урынына теше тырнагы белән ябышып ята да инде. Эшең дә, өйдә сине туендыручы иратыңда булмаса, сөт тапшырган акчага гына ерак китеп булмый шул. Наилә авыр уйлар белән капка төбендәге эскәмиягә килеп утыргач, үз алдына аптырап китте. Хәзер фермада калмады бит ичмаса. Сыер савучылар, иртәле-кичле автобуска төялеп, күрше хуҗалыкка эшкә йөри. Колхоз ашханәсенең бер як стенасы шәреп, җимерелеп төшкәненә 5 былтыр. Җыештырырга булса да керәм дияр идең. Клубны кайчан сүтеп ташлаганнары да күптән онытылган.
Аяк терәп сүз әйтер ират та юк бит авылда. Күбесе биредәге эшсезлектән кул селтәп, тегендә монда шабашкада йөри. Чыгып китмәгәннәрен хатыннары туйдыра. Кайсыныкы әлеге дә баягы мәктәптә, конторда эшли. Хәлимәнең пенсиясенә генә калгач, болай да очны-очка ялгап яшәгән йорттан кот качты. Җитмәсә, әллә каян гына кич утырырга керүчеләр пәйда булды. Кайсы кибетнекен, кайсы өйдә куылганны кыстырып, Наилә янына йылыша башладылар. Атын аларның берсен дә кумады. Баш төзәтергә эзләп тилмергән чакларында, күрше-күлән инде бушка бер йотым бирмәскә әйләнгәч, акча эшләү юлы да табылды тагын. Хатыныннан, кеше сүзеннән куркуын җиңеп, әллә яшь чактагы хисләре исенә төшеп, әллә маҗара эзләп килгән Рифат өй алды чыланында аның мендәренә йөзлекләр ташлап китте. Теге чакта Зариф калдырган акчаларны йыртып ыргыткан Наилә бу юлы ул кәгазьләрне ниндидер зәһәр елмаю белән сөенә-сөенә күкрәгенә кысты. Карынына ингән сабыйның атасы турында белүчеләр юк, Зариф үзе дә белми-сизми калды дип уйласа да, Наилә ялгыша иде. Авыл җирендә сер дигән нәрсә булмый, була да алмый. Чыбыксыз телефон авылның үзе белән бергә генә үлә. Бу хакта иң беренчеләрдән булып Зарифның хатыны Фәйрүзә белгәндер мөгаен. Иренең холык-фигыленә, итәк кылы булуына тешен кысып яшәргә күнеккән хатын Наиләнең чиләк көянтә күтәреп чишмәдән кайтуын бер генә күрде. Бу ул иде. Теге көнне мәҗлес вакытында Зарифка сарылып чыгып киткән нечкәбил иде. Хәер, хәзер менә биленең нечкәлеге күзгә күренеп юкка чыккан. Текәлебрәк карасаң, ярыйсы гына тулыланып китүен искәрми мөмкин түгел. Тагын бер кәнтәең ятим арттырырга җыена, диде Фәйрүзә. Бу сүзләрне үтеп барышлый гына авызыннан ыргыткандай иренә зәһәр елмаеп. Фамилияңны сорап килмәсен. Зарифның күлмәк сәдәфен төймәләп яткан кулы бер ара һавада асылынып торды. Кайсысы? Әлеге уе тел очында йомарланды. Кеше ышанмастай сүзне чын булса да сөйләмә дигәндәй, хатынына каш астыннан гына сәерсенеп карады да, һич исе китмәгән кыяфәттә ашыкмый гына киенде. Фантазияң шәп синең, әрәм булып ятасың, дип күңелле көйгә сызгыра-сызгыра чыгып китте. Теге тинтәк баш булса, әллә кайчан йөгереп килер иде. Алай дисәң, ярлы тәкәббергә ышан син. Теге юлы акчаны тутып тураклаган булды. Тинтәк дими, ни дисәң? Машинасын кабызган шәйгә ирнең башыннан әллә нинди уйлар йөгереп узды. Балмайда гына йөзеп яшисе бит инде ул татлы бишәгә. Юк, ничә барсам да бусагасына да якын китерми шайтан хатын. Аңгыралыгы белән шунысы узса гына инде. Зариф Наиләгә урамда машина тәрәзәсе аша күз салганда шикләнебрәк куйса да, янына барып сүз катмады. Каракның бүреге яна диярләр. Үзе килеп тагылмаганда башыма бәла эзләп йөрмим әле. Ирнең тук чырайыннан мыскыллы елмаю сызылып үтте. Соңыннан авыл кибетенең ишек төбендә очратты ул Наиләне. Май башы иде. Шактый күңелле күренгән хатынның изү сәдәфләре дә юньләп төймәләнмәгән. Озын толымы аннан-моннан гына баш артына төйнәп куелган. Каңгырт күзләре сыекланып, кысылып калган. Зариф сәерсенүен йөзенә чыгармаска тырышып, көр тавыш белән исәнләште. Синең арткы бүлмәңдә аракы өзелми бугай, дип мыскыллы елмаеп эндәште Наилә, үзенә хас булмаганча ямьсез хихылдап. Башта тукран тукылды, түгәрәк, Теге вакыйгадан соң 5 чакрымнан әйләнеп уза. Зариф өйләренә килеп ишек какканда, әллә нинди пычрак сүзләр белән кыендыра торган хатынның бүген менә шулай авыз йырып, үзе үк нидер сорап торуы гаҗәп тә, сәер дә иде. Зариф: "Теләсәң, аракыдан шәбрәкләрен дә табабыз", диде Наиләнең сүзләре артында нинди этлек ятуын чамаларга тырышып. Тик хатынның чыннан да үз хәле хәл иде. "Яздырып бирмим ди, хәшәрәт", дип кибет ягына башы белән ымлады. "Өеңә атларлык кына рәтең бардыр бит. Китереп китәрмен." Зарифны тагын аптырашка калдырып, хатын күндәм генә борылып китте. Машинасына эчемлеген, кабымлыгын салып, Зариф килеп җиткәндә, Наилә бер йотым суга тилмергән кешедәй бәргәләнә сугыла баскычта утыра иде. "Апасы, миңа да иптәш булырга ярыйдыр бит."
Наиләгә инде барыбер иде. Каршында ялтырап күренгән шешәләргә карап, май кояшы да елмаеп җибәрде. Шушы көннән соң Зариф хатын янында тилгән карчыга урынына бөтерелә башлады. Дөньясын онытып эчкән мәлләрендә Наилә өчен диңгез тубыктанга әверелә. Зариф алып килгән сыйдан соң бәйрәм я мунча алдында, я чоланда дәвам итә иде. Айгөл Әхмәтгалиева. Таллы күлдә былбыл бар. Авыл башына вертолет төшкән дигән хәбәр халыкны әллә ни шаккаттырмады. Ишеткәне байның эше фәрман белән инде дип Зарифка ымлап китте. Бер-икесе кибет тирәсендә белдекле кыяфәттә авыз чайкады. Посылка китергәннәр диме соң шунда? Хәлимәттәйне бүлнискә ап китәселәр икән. Зарифның симерүе җитте, вертолет алган, дип берсеннән берсе уздырып хәбәр уртаклаштылар. Кемнең сүзе дөрес икәнлеген тәки белә алмаган халык канәгатьсез генә таралышты. Бәхетле кешеләр посылка ала, безгә почтаны да атнага бер китерәләр. Бәй, Хәлимәттәй үлмәдемени соң әле ул? Зарифка вертолет безгә шаматыр. Соңгы елларда тирә-яктагы гаделсезлектән аерым бер йылгыр бәндәләрнең Ходай биргән җир суларны акчага әйләндереп, чиреп баюларыннан җир кешесенең кадере югалудан өметен җуйган, шул сәбәпле үзләре дә сизмәстән каты күңелле, таш бәгырьле, дөньясына үчле затларга әйләнеп барган халык яңалыклардан яхшылык көтми иде. Бөтен ил төбе тамыры белән чиреп барганда, урлашуга, талауга корылган заманда катлаулар арасында барлыкка килгән тирән упкын гади җир халкын көннән-көн ныграк үз төпкеленә тарта иде. Бу куркыныч төпкел иде. Монда килеп эләккәннәрне көнчелек, үчлек, башкаларга теш кайрап яшәү көтә иде. Шунысы тагын да куркынычрак. Кешеләр ул упкыннан ераграк китәсе, бер-берсенә кул сузып, яктылыкка, кояшка таба атлыйсы урында ниндидер каһкаһәле ләззәт белән аяк астында ялтырап күренгән һәр нәрсәне акчага тиңләп, баш иеп артка таба йөгерәләр дә йөгерәләр. Кулларын күтәреп күкләргә ялварасы урынга, иреннәре дуга итеп бер генә теләкне кабатлый: акча, акча, акча. Аллаһы Тәгаләнең каты кисәтүе булганда, айнып та киткәндәй тоелалар. Бер тамчы яңгыр төшми җирләр ярылганда, игеннәр башакта ук кибеп кораганда, эшәр чишмәләр су юлын ташлап киткәндә, я булмаса киресенчә иле белән су туфаны йотканда, таулар күкрәгәндә, җан өчен куркудан үзләре дә сизмәстән олысы кешесе Ходайга ялварырга тотына. Мәрхәмәтле Илаһ бу зарларны ишетеп, җир йөзенә үз шәфкатен салуга, теләгән теләкләр, әйткән нәзерләр онытыла. Бар да тагын үз-үзенә кайтып төшә. Урлаганы урлый, эчкәне эчә, талаганы талый. Шамил биргән күрсәтмә буенча, аның уң кулы ышанычлы дусты Ленар вертолет белән дарулар, медикаментлар алып килгән иде. Рита исемле шәфкать туташы да Шамил үтенече буенча килде. Ирнең район үзәгендә документ эшләре белән йөрүен беләләр иде. Урамда очраган берәүдән сорашып, туп-туры Наиләләргә юнәлделәр. 21 гасырда да татар авылында кыек ишекле, кыек тәрәзәле шушындый соры йорт барлыгын күреп, Казан кунаклары бер гаҗәпләнсәләр, өй эчендәге хәерчелек, бушлык аларны бөтенләй шаккаттырды. Без Шамил Сабирович сорауы буенча Ленар белән Рита почмак караватта яткан хәрәкәтсез карчыкны, стенага аркасын терәп, идәнгә аякларын сузып өнсез утырган Наиләне күргәч, башта бер-берсенә карашып алдылар. Җавап кайтаручы булмады. Хатын гүя аларның кергәнен күрми, әйткәннәрен ишетми иде. Рита берни аңламыйм дигәндәй иңсәсен җыерып, тагын юлдашына борылды. Аннан җәһәт атлап Наилә янына иелде. Борынына яңа эчелгән сасы аракы исе килеп бөркелде. Карагыз әле, сез Наиләме? Мин Рита булам, медсестра. Шамил Сабирович сезнең әниегез авыр хәлдә ята дигән иде. Берникадәр вакыт аны каравымны үтенде. Ленар, ул исерек, мине тыңламый да. Рита чарасыз кыяфәт белән артка чигенде.
Исерек кеше күргәнең юктыр. Наилә ямьсез көлеп башын күтәрде. Күзләренең төсе сыйыкланып, болганчык суга охшап калган иде. Әнкәй, аңа нәрсә? Аңа рәхәт. Бүген булмаса, иртәгә котыласы. Рита бераз аптырап торгач, авыру карчык яткан карават янына атлады. Юрганны ача төшеп, Хәлимәгә иелде. Апа, сез мине ишетәсезме? Хәлимә керфекләрен күтәреп, таныш түгел кызга төбәлде. Су бирсәң. Пышылдап кына чыкса да, карчыкның сүзләре аңлаешлы иде. Рита ары-бире каранып, өстәлдә торган чынаякка чәйнектән су агызды. Карчыкның башын сак кына күтәргәндә иткәч, суны аның иреннәренә китерде. Аннан соң Хәлимәне әкрен генә кыймылдатып, аркасына, янбашларына күз төшерде. О, боже, сез мине кая алып килдегез? Кыз артка тайпылып Ленарга текәлде. Аның пролеженнәрен юнле башлы караучы да булмаган. Чи иткә әйләнеп беткән. Ничек түзеп ята ул? Рита, матурым, сиңа барысы өчен дә бик яхшы түләнер. Шамил Сабировичның кем икәнен беләсең. Биразга түзәрсең инде. Ленар сумкадагы капларны өстәлгә бушата-бушата, көз башында Испаниягә барасы иде дип кем хыяллана әле, ә? Акча күктән яумый, матурым, диде бик җитди итеп. Ә монысын? Рита ияге белән Наиләгә ишарә ясады. Нишләтергә? Бәлки аңа система куяргадыр? Үзең кара, син бит эшеңнең чын остасы, дип Ленар салпы якка салам кыстырды. Рита Наилә янына чүгәләде. Апа, һич югы караватка ятыгыз әле. Сүзен төгәлли алмады, Наилә кулын черки кугандай булгый-булгый, күрәсем килми, чыгып кит, дип ярсып кычкырды да, башын асылындырып, үкси-үкси еларга да тотынды. Мин аңа тынычландыра торган укол ясыйм, булыш, дип Рита Ленарга ымлады, үзе почмакка куйган зур сумкасына үрелде. Шамил районнан кич кырын гына кайтып төште. Иң беренче эш итеп тиздән төзелеш башланачак урынга тукталды. Чүп-чарны чистартып бетергәннәр. Иске коймалар, алачыклар сүтелгән, кырмыскадай кайнашкан эшчеләр кайсы нәрсә белән булашып йөри. Акча түлим дисәң, тауны да күчерерләр. Бу мыскыллы уй түгел иде. Киресенчә, Шамил нигә икәнен дә аңламастан көрсенеп куйды. Барин, может, миңа да берәр әмер булыр, ә? Әтисеннән кинога акча сораган укучы малайдай башын иебрәк артыннан эндәшкән, пычрак чәчле, искере беткән яшелле-күкле амончылар костюмы кигән ир кичә Наилә өендә күргән Рамай иде. Шамил сынаулы караш белән аның башыннан аягына кадәр күз йөртеп чыкты. Нәрсә? Баш авырта, төзәтергә кирәк, шулаймы? Сорау бирмәсә дә булыр иде. Калтыранып торган куллар, инәлеп үзенә төбәлгән күзләр нәкъ шулай икәнлеге хакында сөйли. Любой эшне эшлим, любой капризны үтим. Рамай тугры эт кебек күзләрен түгәрәкләндерде. Җен ачуы чыгып, аны тибеп учырырга җитешкән Шамил кинәт кенә сүрелеп, кеше үтерергә кушсам. Йолкышның куллары салынып, иң башлары шиңеп төште. Авызына якынайткан сөякне кире тартып алдылармыни, нәүмизләнеп, шәмәхә чырае агарып китте. Ну, барин, ярар, лучше үзем үләм. Шулай диде дә, синнән дә булмады дигән кебек бер кулын селтәп, алпан-тилпән кирегә борылды. Шамил бер тын аңа төбәлеп карап торды. Тукта! Җәһәт кенә барып машина ишеген ачты да, кечкенә суыткычтан затлы коньяк шешәсен бардачоктан рюмка үрелеп алды. Рамай, Рамазан. Безнең авыл егете. Үз алдына сөйләнә-сөйләнә сәрхуш янына атлады. Шешә күргәч, күзләренә мизгел эчендә яшәү яме, нур, җылылык, тагын әллә нинди якты хисләр тулган Рамай Шамилне кочып алырга теләгәндәй ике кулын җәеп авызын йырды. Чын кеше икәнсең, барин! Шамилның рюмка сузган кулын ялап үбәрдәй булып, тәкатьсез калып, баскан урынында биеп куйды. Затлы эчемлекне бер тын белән авызына озаткач, күзләрен йомып, шактый озак ләззәтләнеп торды. Аннан ат шикелле башларын чайкап пышкырып алды.
Яшисілер килеп китті, рәхмәт, барин. Рамай борылып китәргә ашыкмады. Тагын тамасына өмет итүе булдымы, башка сәбәпме, кайын кәүсәсе өстенә килеп утырган Шамил янәшәсенә чүмәште. Барин булсаң да, эре-бәрәңге ашамагансың. Шамил бер сүздә эндәшмәгәч, сәрхүш тә тынып калды. Тик озакка түгел. Авызыңа төкерим. Комбайнны әткәй белән киш шушында китереп куя торган иек. Таң белән апчыгып китәр иек. Көн буе икәү серләшеп йөри торган иек басуда. Сөйләшер кеше дә калмады, авызыңа төкерим. Комбайн да калмады. Рамай кулын йодрыклап үзенең тезенә сугып алды. Шамил яңа гына күргәндәй аңа текәлебрәк карады. Чамалавы буенча Рамазанга 33-35 яшьләр булырга тиеш. Тик төрмә мәктәбеме, аракы сәбәпме, ул карт бабайга әйләнгән кебек иде. Рамай. Рамазан. Нишләптер Шамилгә бу исемне икеләтеп әйтү кулайрак тоелды. Сиңа рәхәттер, Төзәттең исә баш авыртуың бетә. Бернигә карап йөрәгең дә янмый, эшең дә пошмый. Нишләп янмасын, апай, нишләп янмасын? Рамайның барин диюе онытылды. Ул сөйләшергә иптәш тапканына куанып, канатланып ук китте. Тигезлек тә юк, гаделлек тә юк дөньяда, апай. Ничек йөрәк янмасын? Примергә шушында Зариф булып, Зарифы сине таракан урынына да күрмәсен инде, килмешәк башы белән. Кем инде ул, Үзе дә бер таракан, шырып. Авыл җыелышында авыз ачып сүз әйтергә куркалар шул. Рамазан катлы-катлы сүгенде дә, читкә борылып, шырт итеп җиргә төкерде. Мин әйтәм, нәмә шул тан куркып торырга? Но түлке үзебезнекеләр үк авызны томалы бит, заразалар. Имеш мин төрмә кышы. Имеш аракы имеп тик кенә утыр. Эшсәм дә уйлаганымны әйтәм. Нигә, дөрес түгелмени? Ни хакы бар аның безнең авылны эте бетенә кусоклап сатарга, Бетте бит инде, апай, бетте. Чыкмаган җаны гына калды авылның. Берәр караңгы почмакта манчысам, әпәйт. Рамазанны каты итеп ышкылык тотты. Ул рәшәткә рәвешенә кертеп, бармакларын чалыштырды. Ашау, эчү байдан, үлем Ходайдан булса да, анда да рәхәт түгел шул. Эчү сүзе теленә кергәнгәме, Рамазан иреннәрен ялмап, Шамилнең аяк очындагы шешәгә ымсынып куйды. Тик бу хакта сүз кузгатмады. Хикмәт Зарифта гына да түгелдер инде, апай, этем белсен. Кешесе хайванга әйләнеп бара. Күршене, туганны белү бетте, ыстырам. Шамил катышмый гына аның сөйләгәнен тыңлап утырды. Йолкыш дип кенә уйла син аны. Нәрсә? Наилә белән дә шулай фәлсәфә корып утырасызмы, диде ул кинәт кенә сүзне башкага борып. Әй, апай, әллә син бер Наилә генә дисеңме? Рамазан көлмәде, ыржаймады, нигәдер кашларын җыерды. Авылда дашурта андый хатыннар. Наилә нәрсә? Ирләре дә кимен куймый. Кайсына акча кирәк, кайсына бүтән нәмә. Менә син монда нәрсә? Гостиница төзетә диделәрме? Берәр платный уголокта ачып җибәрсәң, ярты авыл ширеп бай, апай, менә күрерсең. Минем бабайда тегенде элекке китаплар әкәмәт күп иде. Шуларны укыр иде дә, ахыр заманның почти бөтен галәмәтләре бар дип башын селкеп утырыр иде. Точно шулай. Каралы, Рамазан. Әгәр дәвалануга алып барам дисәм. Башына шушы минутта гына килгән уен Шамил кычкырып әйтеп тә куйды. Наиләне дә, сине дә. Эшүне ташлата торган әллә нинди нәрсәләр бар бит хәзер. Теләк кенә булсын. Рамазан тамак төбенә кылчык кадалгандай тотлыгып калды. Киезләнеп беткән чәчен пычрак бармаклары белән тырмаларга маташты да, корт чаккан кебек сикереп торды. Юк, апай! Айнык күз белән яши башласам, тушны берәрсен бәреп үтерәм бит мин. Былай ичмаса... Рамай сүзен төгәлләмәде, затлы шешәгә кызганулы караш ташлап, нидәндер бик каты курыккан сыман артка чигенә китеп тә барды. Бер ялгызы калган Шамил байтак кына башын иеп утырды.
Аннан машинасын кабызды да, бөтен көченә куалап, Зарифның хан сарайда йорты каршына килеп туктады. Хуҗаның теше сызлы идеме, уң яңагын колак буеннан ук бинт белән бәйләп куйган, йөзе качкан. Шамил аны-моны сорашып тормады, тексе генә эндәште. Документлар әзер, синең кул куясың гына калды. Иртәгә төшкә кадәр счетыңа барысы да күчерелгән булыр. Акча күчерелгәнне үз күзләре белән күрмичә, кәгазьләргә кул куярга ашкынып тормаса да, Зариф Шамилнең ярсу, усаллык бөркеп торган чыраена карагач, сүз көрәштермәскә булды. Шулай да, брат, мондый эшләрне булай аяк өсте кичкырын эшләмиләр бит инде, дип, авызын ачар-ачмас зарланганда әйтте. Алайса утыр машинага, районга киттек. Төнлә мине дә, кәгазьләрне дә саклап чыгарсың. Шамил ачуы кузгалуын яшереп маташмыйча, без карашы белән Зарифка төбәлде. Һәр секунд исәптә икәнне беләсең. Банк ачылганчы... Ир түш кесәсенә үрелеп, телефонына күз салды. Төп төгәл 14 сәгать бар. Зариф эндәшмәде. Башы белән генә ымлап, Шамилне өйгә чакырды. Тарта торам, укы, яхшылап таныш. Борчылма, счетыңа монда язылган тәңкәләр түгел, сөйләшенгән сумма күчәр. Шамил тәмәкесен кабызып, ишек алдында басып калды. Зариф кәгазьләрне култык астына кыстырды да, биек баскычтан мәче тизлеге белән атлап, өй эченә кереп китте. Айгөл Әхмәтгалиева. Таллы күлдә былбыл бар. Көндез Ленар белән сөйләшеп, Шамил медсестра кызның Хәлимә янында калуыннан, Наиләнең исерек булуыннан хәбәрдар иде. Аяклары ул йорт янына атларга ашыкмады. Әлегәчә күргәннәре дә башына сыймый. Аның хыялында һаман да самими, сөйкемле булып сакланган кызыкайның тормыш төпкеленә тәгәрәгән алама хатынга әйләнүен акылы кабул итә алмый иде. Бер караганда, бу тирәдән баш аягыңны алып, мөмкин кадәр тизрәк китеп югалу иң җайлысы булыр иде. Күзең күрми, колагың ишетми, үзеңә турыдан-туры кагылмаган проблемалар белән баш катырып шиләнгәнче. Икенче яктан, ул бит Наилә. Үтелгән еллардан иң матур, иң татлы, иң сагышлы кайтаваз булып, йөрәкне җылытып торган зат. Аның упкын читендә басып торганын күрә торып, тартып аласы урынга алны-артны күрми ташлап чабаргамы? Шамил өйдән әйләнеп чыккан Зарифны аптырашта калдырып, документларны карап та тормыйча папкасына салды да, иртәгә күрешербез дип коры гына саубуллашкач, йөзеп кенә кузгалган машинасы белән күздән дә югалды. Каршылыклы уйларын читкә куарга тырышып, ир урам башындагы иске өй каршына килеп туктады. Керергә ашыкмады. Өй белән бергә картайган эскәмияне кулы белән сыпырганда иткәч, аркасын бөкрәйтә төшеп, шунда утырды. Ул арада каршы өйләрнең кайберсендә ут сүнде. Күрше тирәнең тәрәзә пәрдәләре артына качып, шушы капка төбен, үзен күзәтүләре турында башына китермәгән хәлдә Шамил тагын уйга чумды. Төзелеш материалларын дөньяның төрле почмакларыннан кайтартып, Казан читендә төзегән коттеджы, бакчачылары күз карасыдай сыйпап карап кына торган хәтфә үләнле ишек алды, Ленизага да үзенә дә аерым машина гаражлары, саунасы, бассейны, теннис корты булган биләмәсе, булар барысы да менә хәзер ул утырган капка төбе, кычыткан баскан ишек алды. Бүген булмаса иртәгә ишелеп төшәргә әзер абзар, келәт, мунча дип аталган корылмалар янәшәсендә кинәт кенә мәгънәсен җуйгандай булды. Дөрес, ул мул тормышын үз куллары белән корды. Акчаны үз хезмәте, тырышлыгы, йокысыз төннәре белән эшләп тапты. Шулай да төп таяну ноктасы эш башларга әтисе биргән акчалар иде бит. Әтисенә исә менә шушы туфрактан тибеп чыккан чишмә, шушы авыл яшәү бүләк иткән, җан иңдергән. Бөтен нәрсә алыш-бирешкә корылып беткән заманда әтисе нишләп соң әле үзенең шушы туфрак алдында бурычлы икәнен онытып җибәргән? Юк, әтисен генә гаепләү дөрес булмас иде. Шамил әле көчсез нарасы чагында әбисенең ябык кулларына тотынып тәпи йөргәндә,
Шушы җир аңа да терәк таяныч булды. Егылып, тезен канаткан мәлләрендә шушы җирдә үскән шифалы үләннәр дәва бирде. Каз бәбкәләре саклап утырган җәйге көннәрдә шушындагы таллар үз күләгәсенә ышыклады. Шушындагы тау күкрәгеннән бәреп чыккан чишмә тешләрне камаштырырдай салкын суы белән сыйлады. Бүген исә караучысыз калган шушы җир, картаеп чаларган таллар, кибеп барган чишмә ярдәм көтә. Талларыма таянып үскән бере, канат каккан кош баласы кебек, оядан бөтенләйгә китә дә югала, китә дә югала. Таш калада күпкә кызыграктыр, күпкә җайлырак, күпкә рәхәтрәктер. Шулай да нинди генә затлы киемгә төренеп, нинди генә югары урында эшләмәсеннәр. Аларның тамырлары монда бит. Тамырларыннан йөз чиергәнне кем генә ярлыкар. Әрем катыш алабута исе алып килгән кичке җил туган туфракның шул зарында ишеттергәндәй булды. Шамил Сабирович, килеп туктаганыгызны күреп калдым. Үзегез юк та юк. Орчык кебек бөтерчек Ританы Шамил Казанда очратса танымас та иде. Ак халаттан, ак калфактан күреп ияләнгән, күз кабакларына куе итеп зәңгәр күләгәләр сөртеп йөргән кыз ярты көн эчендә гап-гади авыл баласына әйләнгән дә калган. Билен буып куйган кыска күлмәктән, ялан аякларына элеп чыккан артсыз башмактан гына. Ап-пакка буялган чәчләрен илтифатсыз гына баш артына күтәреп җыйган. Кайтмасагыз нишләп кенә бетәр идем. Кыз арыган кыяфәттә ирнең янәшәсенә килеп утырды. До того странныйлар бөтенесе. Бер нормаль кеше юк кебек. Рита яшь кенә булса да, эшкә дә, телгә дә бик оста. Берничә ел элек Шамил өйләренә шәхси табиб һәм шәфкать туташы эзләгәндә, Ленар үзенең танышларын бик мактап тәкъдим иткән иде. Егет арттырмаган булып чыкты. Тәүлекнең теләсә кайсы вакыты булсын. Рита үзе эшләгән клиникада сменасын җайлап көйләп, әйткән сәгатькә килеп җитә. Сүз дә юк. Кызны иң беренче чиратта яхшы түләнә торган гонорар җәлеп итә. Ләкин эшен җиренә җиткереп, намус белән эшли. Ленизага да, Шамилгә дә шул ягы айрата ашады. Менә бит бер дәшүе булды. Казаннан ничә йөз чакрым ераклыктагы авылга да килеп җиткән. Шамил ирексездән елмаеп куйды. Нәрсә? Әллә авыл егетләре бәйләнә дә башладымы? Какой егет? Яны йылкынган тавыкка охшаган берсе кирип, йөрәгемне ала язды. Без Ленар белән кислород баллонын көйләп маташа идек. Шартлатырга кергәнсез дип, теге бәндә разбой сала башлады. Ленар аның гомер тарак күрмәгән чәченнән җилтерәтеп ишек алдына булгаганда ничек тотлыкканын күрсәгез. Рита кызык итеп нәкъ Рамай булып кыланып күрсәтте. Ленар вертолет белән очып китүгә прямо тәгәрәп икенчесе килеп керде. Онысы исерек түгел, но тоже ненормальный. То хозяйкага, то миңа эт кебек өрергә тотынды. Үзен шишка итеп күрсәтәсе килдеме шунда? Нигә ул не в курсе, что за вертолет аның җирендә, нәрсә китергән, нишләп именно буларга? Кызык иттем әле. Бик важный кыяфәттә каршына бастым да. Министерство здравоохранениедән һәр авылдагы каты авыруларны барлыйбыз. Аларга тиешле ярдәм күрсәтеләме? Хуҗалар кайгыртамы? Шуларны белешәбез, дигән идем. Шунда ук шәлпрәеп төште. Ә Наилә? Хозяйкамы? Идәндә җәелеп утыра иде, янындагы буш шешәне тотты да теге колобокның йөзенә томырды. Ярый әле колагы яныннан гына тиеп үтте. Ничего, дару сөртеп бәйләп куйдым. Туена чаклы төзәлер. Сез Наилә апаның аңа ничек акырганын ишетсәгез. Синең аркада шушы көнгә калдым мин, син генә гаепле. Атасы син булганга мин үз баламны харап иттем. Аракы мишкәсенә дә син төртеп төшердең дип чырайына ябышты. Мин булмасам билләһи бер-берсен үтереп туктарлар иде. Әйтәм бит бөтенесе странныйлар дип. Шамилнең йөзен кара болыт каплады. Тагын Зариф. Әллә бөтен кешенең бәлә казасында өлеше бар инде. Бер пычрак сыйырып бөтен көтүне нишләтә ди? Хәләтен Ритага сиздерергә теләмәде. Бераз дәшми торгач, Хәлимә апа ничек диде. Шамил Сабирович, мин сезгә сразу әйтәм. Мондый хәлдә аңа беркем дә ярдәм итә алмый. Атна түгел, көннәр, бәлки сәгатьләр калгандыр. Түзеп ятуына болай да шаккатырлык. Бая түшәмнең бер почмагына күзен әйләндереп карады да, прямо-таки сөенеп куйды. Нәрсә пышылды икән дип сорый торгач, көчкә аңладым. Килергә чыкканнар ди.
Сез анда керәсезме? Рита урыныннан кузгалып капкага таба атлады. Постоянно су сорый, керим әле. Наилә андамы? Ленар шалтыратканнан бирле йөрәген тырнап торган соравын Шамил нигәдер пышылдабрак әйтте. Да нет, каядыр чыгып югалды. Мин аңа көндез анальгин белән димедрол кушып укол ясадым. Йоклап алды. Кичкә вроде әз генә рәтләнгәндәй булды. Итәгенә яулык куеп, бик озаклап чәчен дә тарап утырды әле. Шамил Сабирович, может, аны наркодиспансерга урнаштырыргадыр, ә? Жалко бит, такая молодая. Вы бы видели ее волосы, такие красивые, длинные. Рита русчага күчүен сизеп өстәп куйды. Ул миңа да комплимент әйтте әле. Шәһәр кызлары матур була шул диде. Шамил тагын ачы елмайды. Эх, Наилә, Наилә. Син барыбер һаман шул ук Наилә. Йөрәген сызлатып, әрнетеп үтте бу уй. Рита, акыллым, сиңа биразга түзәргә туры килә инде. Нәрсәдә булса кирәксә шалтыратырсың. Наилә апаң турында дөрес әйтәсең. Без аны мәҗбүриләп булса да аякка бастырырбыз. Мин иртәгә төш җиткәнче урап кайтам. Аңынчы менә буларны калдырыйм да. Шамил машинаның арткы ишеген ачып, зур сумканы үрелеп алды. Монда бүгенгә азык-төлек үзең карарсың. Әзерләп ашатучы булмастыр. Борчылмагыз, Шамил Сабирович. Моның ишене генә күрмәгәнме? Рита сумканы ялт кына эләктерде дә, кычкырып көлеп тә җибәрде. Аннан берни аңламаган Шамилнең йөзенә иелә төшеп, «Каршыга борылыгыз әле. Бер әбиме, апамы баядан бирле кулын каш өстенә куеп, капка өстеннән бу якка карап тора иде. Янына тагын кемдер чыгып баскан. Икәүләп монда карыйлар», дип кычкырып әйтте. Алайса, мин китүгә артыңнан килеп тә керәчәкләр әле. Артык сүзләр генә кирәкми, яме, Рита? Бая бик дөрес әйткәнсең. Министрлыктан тек министрлыктан. Шамил үз итеп күз кысты да, машинасына кереп утырды. Айгөл Әхмәтгалиева. Таллы күлдә былбыл бар. Нәрсә эзләп килдең син бирегә? Тагын теге юлы кебек иске алачык эчендә иратлар белән аунап ятарга, аннан баш төзәтерлек акча эшли алуыңа куанып, зират артлатып кына көмешкә эзләп чабарга ниятләвеңме? Юкка. Алачыкны да, элек рәт-рәт булып машина, трактор, комбайн тезелеп торган парктагы бар нәрсәне дә сүтеп, җир белән тигезләделәр. Зират кыймасы комачаулап торгач, күрәсеңме, иске такталарны гына түгел, каберләрне дә пранзаран китерә башладылар. Авыл халкына нәрсә? Гаҗәпләнеп, аптырап иңсәсен җыерып үтүчеләр, кыйманы алыштыралар икән дип уйлаучылар бар. Берсе дә кулына балта тотып селтәнгән кемсәләр янына килеп, нишләүләре белән кызыксынмый. Битарафлык пәрдәсе каплаган күзләрен тондырып, чабалар да чабалар. Бу җирнең яңа хуҗасы кем икәнен әле белмисеңдер. Алай дисәң, ул исемнең күңелеңнән бер кайчан да җуелмавын мин булып мин дә аңлыйм. Ир егетнең үз планы, зур трасса үтә торган уңайлы урын икәнен чамалап, шушында юлчылар өчен кафе, кунакханә, машина рәтләү бинасы ачарга ниятләве икән. Каты куллы хуҗа, эш кешесе икәне әллә каян күренеп тора. Минуты сәгате бүленгән, эшчеләрен ду китереп эшләтә. 2-3 көн эчендә күрни кадәр җирне актарып ташладылар. Сине кызганырга җыенуым түгел. Шулай да аякларыңа ял биреп, яныма туктал. Иңнәремә таянып булса да хәл ал. Сәерсенмәдең, кайчан гына күкрәп утырган мин каенның чабып аударылган хәлдә җирдә аунап ятуына син дә аптырамадың. Аркаңны бөкрәйтеп, башыңны иеп килеп утырдың да, очы-кырые булмаган уйларыңа чумдың. Мин синең буй җиткергән чагыңны хәтерлим әле. Син нечкә билләреңне сыгылдырып, көянтә күтәреп үткәндә, Мәйсәрә карчык тәрәз биеклеге булып үскән яраннары арасыннан күз салыр иде дә, Субханалла дип үз алдына иреннәрен тибрәтер иде. Оныгының да сине күргәч карашлары җителәнеп китүен ул әллә кайчан сизеп алган иде.
Аннан кинәт кенә моңсуланып калыр иде. Әүлия булмаса да, язмышларның ничек языласын барыбер белгәндер. Эшеңдә нинди утлар кайнавын сизенәм. 10 ел инде син җирдәге тәмух утында янасың. 10 ел. Ул утны аракы зәхмәте белән генә сүндереп булмаганлыгын белә идең. Юк, авызына бер эләккән хатын-кызны туктатам димә. Айнырга куркасың син. Айнысаң, тормышның бөтен чын барлыгы жан түреңне әйләндереп сала. Син яшәүдән туктыйсың. Суларыңа һава җитми. Аяусыз хакыйкать сине буа, тынсыз калдыра. Әйе, син җинаятьче. Баласыннан үзе теләп баш тарткан хатынны бүтән сүз белән атап булмый. Һәм син үзеңнең җинаят кылганыңны бик яхшы аңлыйсың. Аңлау гына түгел, син йодрык кадәрле нарасыеңны уйлап, күз алдына китереп, 10 ел буе тәмуг утында янасың. Айныган мәлләреңдә синең колагыңда бала тавышы, күз алдыңда бала шәүләсе. Урамда ишетелгән бала чага чыршуы сине акылдан яздырыр хәлгә җиткерә. Синең төннәрең саташулы мәңгелек мәхшәр. Авыру әниеңне карау мәшәкатьләре ул мәхшәрне бер кадәр артка чигергәндәй итә дә, бераздан барысы да үз эзенә кайта. Шунысы гаҗәп, син үзеңнән кала тирә-яктагы бер кемне дә гаепләмисең. Дөрес эшлисең. Көчсезлегеңне тану көчлеләр эше. Аптырадыңмы? Сине көчле дип әйткәнемә гаҗәпләндеңме? Мин сине үзеңне гаепли алганың өчен көчле дип саныйм. Гадәттә бик күпләр иң башта гаепне читтән эзләргә тотына бит. Нәрсә? Истә санда юкта ыспай киемле ир-егетнең пәйда булуы башыңа уй салдымы? Кайчандыр синең үзеңнең саф, чиста күңелле, самими үсмер кыз булганлыгыңны исеңә төшереп, сискәндереп җибәрдеме? Әйе, теләсә кайсы кыз бала кебек, син дә бәхеткә лаек идең. Хатын-кыз бәхетенә, ана бәхетенә лаек идең. Тик сиңа язмыш үз сынавын әзерләгән булып чыкты. Дигәнче бөгелеп төшәрсең, шартлап сынарсың дип уйламагандыр шул. Кайсы мәлдә иң тәүге ялгышуыңны хәтереңә төшеримме? Юк, теге кичне түгел, күпкә иртәрәк. Син чынбарлык белән түгел, хыял белән яшәдең. Төп ялгышың менә шунда иде. Килешәм, балачак дустың синең өчен беренче мәхәббәтең дә иде. Соңгы җәйдә дә нәкъ сабый чактагыча кичләрен күрше-күлән бакчасыннан яшел алма өзеп йөрдегез, хәтерлисеңме? Гаепләвем түгел. Яшьлекнең бу гөнаһсыз караклыгы җинаят дип саналмый. Алма ашыйсы килгәннән түгел, бер-берегезнең кул җылысын тоеп, җитәкләшеп йөрүдән, буй җитмәстәй күренгән биеклекләргә дә үрелә алудан тәм табуыгыз иде. Тик балкып күренгән бар йолдызны да учларыңа алып булмый шул. Күпме генә ымсындырмасын, үзенә дәшеп тормасын, синең өлешеңә язылмаганы синеке була алмый. Син бит аның үз тормышыңнан бөтенләйгә китеп югалганын аңладың. Мәйсәрә карчыкны җир куенына иңдергән көнне син дә яшьле күзләреңне кешеләрдән яшерергә тырышып бирегә килдең. Күзләрең талганчы тирә-якка карансаң да, җанга якын кешеңне очрата алмадың. Ул кайтмаган иде. Моннан соң да кайтмаячак иде. Аның тамырлары өзелгән иде. Шуны аек акыл белән аңлаган хәлдә дә хыял дөньясында яшәвеңне дәвам иттең. Менә иртәгә дип айларга ялганып еллар үтте. Ул кайтмады. Син исә бүтән егетләргә керфек күтәреп карарга, йөрәгеңне ачарга уйламадың да. Сүз катканнарны да читкә тибәрдең. Армиядан кайткач, Рифатның синең тирәңдә ничек үзгәләнеп йөргәнен оныттыңмы? Күңеле чиста, сиңа булган хисләре саф иде егетнең. Балачактан ук Шамил кебек ул да сиңа гашык иде бит. Тик аз сүзле, оялчанрак булгангамы, бер кайчан да сиздермәде. Солдаттан шактый кыюланып, чаяланып кайткан иде. Авылдашлары белән күрешеп йөргәндә, кич белән сезнең капка төбендә шактый озак тоткарланды. Сабакташ дип иңнәреңнән кычып исәнләште, исеңдәме? Сипкелләре әллә кая китеп югалган, йөзенә ирләрчә ныклык иңгән иде. Син бит шунда ук игътибар иттең. Игътибар иттең дә,
Эшеңнән шунда ук Шамил белән чагыштырып куйдың. Уйларың тагын үткәнгә кайтып адашты. Син Рифатны куып җибәрдең. Ә соңыннан чырайлары җимерелгән, күз төпләре шәмәхәләнгән аракы кыллары, маҗара эзләп бусагаңны атлап кергән ир-атлар синең кочагыңда аунаганда, синең йөрәгеңдә дә, башыңда да бер кемгә урын юк иде. Синең белән аракы, бары тик аракы идарә итә иде. Әҗәл даруына тиң шул зәхмәтне алу өчен акча кирәк. Ишегеңне какканнар моны күптән аңлаган иде. Шамил белән соңгы күрешү, әйе, кичәге очрашуыңны әйтәм, җаныңны әйләндереп салдымы? Бу очрашу синең соңгы, тагын соңгы. 10 елда кичергән мәхшәр тормышыңны төбе тамыры белән үзгәртергә тиеш иде. 10 ел буе тилмерткән җавапсыз соравыңа җавап табарга, сине айнытып җибәрергә тиеш иде. Минем яныма ни эзләп килдең син? Кояш баегач, зират тирәсендә ялгыз башың чуалу хәерлегә микән? Хәер, син үзеңнең кайда икәнеңне дә чамаламыйсың бугай. Баядан бирле башыңны салындырып, хәрәкәтсез утырасың да утырасың. Шамил күрсәткән сурәттәге озын чәчле, юка гәүдәле, бәхетле елмайган Алия исемле кыз тынгы бирмиме? Ялгышмыйсың. Бу ул. Синең хатаң, синең җинаятың, синең каның, синең җимешең. Күзләреңдә кинәт кенә яшь киптеме? Күкрәк турысына кирип уялаган ташны эретерлек бер тамчы яшь таба алмыйсыңмы? Ә син еларга тырыш. Кайчагында хәсрәтләрне юып төшерү өчен 2-3 тамчы кайнар күз яше җитә. Елый белгәннәр бәхетле җаннар алар. Оялма. Менә шулай тезләреңә башыңны салып, бар гәүдәңне дерелдәтә бизгәк тоткандай калтыранып ела. Синең күзеңнән тамган ул яшьләр минем дә соңгы сулышын алып, кибеп корып барган кәүсәмнең гомерен бер мизгелгә генә булса да озайтырга ярдәм итәр бәлки. Беләм, шул кадәр авыр җаныңа, күтәреп булмаслык авыр. Бүтін уй, бүтін хәсрәтең күз яшьләре булып килеп тыгылган да, ниндидер җиңеллек киләсенә өмет иткәндәй, бит очлары буйлап агарга тотынган. Керфекләреңне аралап, яшьләр түгел, җан үзе түгелә кебек. Күкрәк турысында әллә илерә, әллә тилерә инде йөрәгең, бер тыпырчына, бер туктаганда итә. Җаның бәргәләнә, сугыла, ташкын уртасында калып, 2 ярның кай ягына барып бәрелергә белмичә, дулкын кагышында, сулар агышында бөтерелгән ялгыз көймә диярсең. Әй, тилемсә җан, күпме генә бәргәләнсәң дә, синең газапларың ул бары тик синеке, үзеңнеке генә. Тирә-юньдәге меңнәр миллионнарга синең авазың бер кайчанда ишетелмәячәк. Җан газабы һәркемнең үзенеке генә. Аны ятлар белән дә, якының белән дә бүлешү мөмкин түгел. Шатлыклар гына уртак була ала. Ә сыкрау, сыктау, газап юк. Ул җанныкы гына. Аның авырлыгын җил канатлары да, яңгыр болытлары да күтәрә алмас иде. Үлчәмнәргә сыймас ул авырлыкка җан үзе генә түзә ала. Үз гынахларыңа иң зур җәза түзәргә хөкем ителү. Тукта. Башыңа нинди уй килде, хатын? Нигә әле син як-ягыңа каранып шомланып калдың? Син үзеңнең кайда икәнеңне яңа төшендеңме? Әллә мине таныдыңмы? Бөгелеп төшеп үксегән җиреңнән кинәт кенә сикереп торырга, яшь пәрдәсе каплаган күзләреңнең кая караганын да аңламыйча, булан баласыдай турып чабарга нинди уй мәҗбүр итте? Тукта, зинһар, тукта! Айгөл Әхмәтгалиева. Таллы күлдә былбыл бар. Шамил башта Рифатларда тукталырга уйлаган иде. Алайса, кичә дә кунакханәгә китеп барганына үпкәләгән, кайт кич шашлыкка төшәрбез дип кат-кат шылтыратты. Өзеп кенә вәгъдә бирмәде Шамил. Эшләремне бетерсәм, кайтырга тырышырмын дип кенә котылды. Шулай да нидер чабуыннан тарта иде. 40 чакрым ерагара түгел, кире кунакханәгә кайтып, уйлары белән ялгыз калуны кулайрак күрде.
Юл шитендәге агачларга кичке караңгылык үз шәлен япкан иде. Кул изәп калган ак күлмәкле каеннар ниндидер сагыш белән өретелгәндәй тоелды Шамилгә. Авыл башыннан олы юлга чыгып җитүгә, аның күңелендә менә шушындый күзгә күренмәс моң сара бит. Элек тә җәйнең көз белән бил алышкан соңгы көннәрендә Мәйсәрә әбисе белән хушлашып киткәндә җанын әйтеп аңлата алмаслык моңсулык биләп ала иде. Ничә ел үткән, ә күңел халәте үзгәрешсез калырга сәләтле икән. Магнитофонны кабызуга дәртле чит ил музыкасы машина салонын тутырды. Юк инде, менә бу минутта әлеге көй һич кенә дә җан азыгы булырдай түгел. Идел бит ул, тирән бит ул. Тирән бит ул, киң бит ул. Караңгы төн, томанлы көн. Без айрылган көн бит ул. Татарча диск куюга, шактый моңлы тавышлы яшь кенә кызның шушы җыры яңгырагач, Шамил башта кнопкага басып, шап итеп магнитофон панелен тартып алды. Алды да шунда ук кире дә куйды. Әйтер идем Иделгә, минем сагышларымны да илтеп сал дип диңгезгә. Шул кадәр гади һәм шул ук вакытта үзәкләрне өзәрдәй сүзләр ирнең соңгы араларда булай да тәмам тулышкан күңелен бөтенләй айкап ташлады. Үз йомшаклыгыннан үзе үк уялгандай, Шамил ашыга кабалана тәмәке кабызды. Тәрәзәсен төшереп, йотлыга озаклап тартты. Аннан сәгатькә күз төшерде. Алиясенең тавышын ишетәсе килә иде. Йокламагандыр әле дип, аның номерын җыйды. Кызының колак яңгыратып, «Әтием, мин сине шундый сагындым, озак торма, яме» диюе дөньясын яктыртып җибәрде. Тыныч йокы теләп саубуллашкач, күңеле тагын үрсәләнергә тотынды. Кара инде. Лениза белән Алиясенә җир шарының күпме почмагын күрсәтеп йөрде. Ә шушында туган авылына алып кайтырга, бу минем оям, минем туфрагым дип күкрәк кагып мактанырга башына да килгәне булмады. Дөрес, Ленизага мондагы экзотика әллә ни ошамас иде. Тирес исе, сөт исе дип борынын җыерыр, чебен черки талый дип зарланыр, туфли киеп булмый дип сукраныр. Ә менә Алия рәхәтләнер иде. Әтисе аны җитәкләп җир җиләге мәмрәп пешә торган мүкле сазга, сулы чыкырга алып барсамы? Йомраннар сызгырып йөргән аръяк болынын күрсәтсәме? Кайчандыр үзе велосипедка атланып, выжылдап кына төшкән сикәлтә тау итәгенә сәяхәт иттерсәме? Алай дисәң, Алия да замана баласына әйләнеп бара шул. Дөньяны телефон, компьютер, айфон ише тимер томыр рәвешендә генә бәяли торган замана баласы. Татарчасында, русчасында әйбәт белгән кызы хәзер инде инглиз, француз телләрендә хәйран сукалый башлады. Кайчагында Шамил белән Лениза берәр чит илгә китеп төпләнү турында да сүз кузгаткалыйлар. Алиянең күзләре ут булып янарга тотына. «Америка, только Америка!» дип чәчрәп, ул да сүзгә кысыла. Баш аягы белән шумып чит телләр өйрәнүе дә шул теләктән. Әти-әнисенең җылы канаты астында мул тормышта җаны теләгәнне ашап, җаны теләгәнне киеп үскән кыз балага андый ярсулы омтылыш каян киләдер? Шул телевизор, интернет галәмәтедер инде мөгаен. Сер түгел, башка илләрдәге тормыш көнкүрешне, елмаеп яшәгән кешеләрне күреп, Шамил үзе дә моннан кубарылып китү турында вакыт-вакыт җитди итеп уйлап куя. Биредә нинди дә булса эш башлаганда кәгазь шаукымы, очы-кырые булмаган бюрократия, бер мәгънәсезгә ишектән ишеккә йөртүләре теңкәсенә тигән мәлләрдә килә андый уй. Ә хәзер, авылга кайтып төшкәч, аның башында бөтенләй башка уйлар бөтерелде. Үзәккә кайтып җитәргә күп калмаган иде. Янәшә утыргычта яткан телефоны чырылдап тавыш бирүгә, Шамил нигә икәнен дә аңламастан шомланып куйды. Югыйсә ул инде тәүлекнең теләсә кайсы вакытындагы шылтыратуларга күптән күнеккән. Телефонда Ританың өзек-өзек авазлары яңгырады. Ул әллә кычкыра, әллә елый, бер генә сүзе дә аңлашылмады. Шамилнең башыннан Хәлимә апа дигән уй сызылып үтте. «Рита, бер сүзеңне дә ишетмим, әкрен генә кабатла, зинһар!» «О боже, Шамил Сабирович, вы должны вернуться обратно, монда Наиля апа!» Ританың тавышы өзелеп китте, сүзе янә аңлаешсызга әйләнде. «Наиля апа,
ул аслынган. Шамил нишләгәнен абайламастан кисәк кенә тормозга басты. Шактый югары тизлек белән барган машина коточкыч чыелдап, сызгырып юл уртасында туктады. Колагына килеп ирешкән хәбәр ниндидер куркыныч шаяру, мәкерле уен кебек тоелды. Эшен әллә яндырып, әллә туңдырып, нәрсәдер телеп узды. Шамил хәрәкәтләренә хисап бирмәстән, ике кулы белән шып-ташып рульне бәргәләргә тотынды. Эх, Наилә, Наилә, Наилә! Үзе өзми куймый шулай дип кабатлавын белде. Исен җуйган кешедәй бер тын башын салындырып утырды да, кисәк кенә кузгалып, машинасын кирегә борды. Башы уйлау сәләтеннән кинәт кенә мәхрүм калган иде. Тизлекне арттырганнан арттырып, авылга таба куды да куды Шамил. Рита җиткергән хәбәр чын түгелдер. Кыз ялгышкандыр, бәлки нәрсәнедер бутагандыр. Колагы ишеткәнгә түгел. Үзенең гыманлавына ышанырга теләгән ир чакрым арты чакрымны яшен тизлегендә узып, каенлыга борылып кайтты. Башка вакытта машинасын жәлләп, авыл эчендәге чокырлы-чакырлы юлдан әкрен генә бара иде. Бу юлы күзенә ак-кара күренмәгән хәлдә, баягына үзе капка төбендә уйланып утырган өй янына килеп туктады. Мөгаен аның әйләнеп кайтуын Рита 2 түгел, 4 күз белән тилмереп көткәндер. Атылып бәрелеп капкадан чыкты да, үзенең дерелдәгән гәүдәсен 2 кулы белән кычаклап, русчалы татарчалы сөйләнә-сөйләнә Шамилне артыннан ияртте. Она все еще там. Шамил Сабирович, мин куркам. Сез милициягәме или кому там үзегез хәбәр итәсезме? О, боже! Дия ирне бер якка янтайып торган иске мунча янына алып килде. Үзе әле дә булса калтыранган гәүдәсен тыңлата алмыйча, теше-тешкә бәрелгән хәлдә сөйләнде. Мин су әзерләп, әбине юеш сөлге белән булса да сөртеп юындырыйм дип, тазик ишәйбер эзләп, утның каян яндырылганын белмим бит. Телефон фонары белән генә яктыртып мунча ишеген ачсам... Рита 2 кулы белән йөзен каплады. Шамил әлегәчә бер сүздә эндәшмәгән иде. Тешләрен кысты да, такталары каралып, ширеп беткән ишекне үзенә таба тартты. Фани дөнья гамәннән кытылган Наиләнең гәүдәсе талчыбыктай сузылып, тартылып калган. Аксыл күлмәге исә урталыкта адашкан җанының күләгәсе булып, сизелер-сизелмәс кенә тирбәлә иде. Наилә, Наилә, кайчандыр уялып кына кочагыма алган сылу гәүдәңне үз кулларым белән баудан төшерермен дип кем уйлаган? Нишләдең соң син? Ниләр генә эшләдең? Алда яшәлмәгән тулы бер гомер бар иде бит. Үткәннәрдән баш тартып, яңа, чиста тормыш башларга соң түгел иде. Абынганнан соң торып басарга, таяныр таллар эзләп күтәрелеп карарга да мөмкин иде бит. Шамил бармаклары белән чәчен аралап, баскычта башын иеп утырган җиреннән җилкәсенә сак кына орынудан сискәнеп китте. Шамил Сабирович, ана же сез киткәннән соң өйгә кайтты. Минем белән нормально сөйләште. Әбигә кашык белән озаклап сулар эчерде. Әнкәй миңа рәнҗемә диде, кулларын сыйпый елап талды әле. Потом успокоилась. Күлмәкләрен алыштырды да чыгып китте. А вот сезгә бирергә дигән иде. Рита кулындагы кечкенә төенчекне Шамилнең кулына сунды. Ир башын күтәрде. Чәчәкле яулыкка төреп бәйләнгән төенчек учын көйдергәндәй булды. Башта ипләп кенә бармаклары белән капшап карады. Ашыкмый гына төенне сүтте. Яулык эчендә 4кә бүкләнгән кәгазь кисәге һәм ак төстәге кечкенә генә уенчык ат иде. Таныды аны Шамил. Тояк буйлары әз генә кубарга иткән. Койрык сырларына сөртеп кенә бетмәслек еллар тузаны утырган акбүз ат шул кадәр таныш иде. Ир көчсез булып күренүдән дә уялмады. Кул башларын дерелдәтеп, ыңгырашып куйды. Ул башын беләгенә салып, күз яшьләре белән йылый иде. Бу уенчыкны әллә кайчан, әле Шамил Мәйсәрә әбисе янәшәсендә яшәп ятканда, әниләре яңа ел бүләге итеп Украинадан җибәргән иде. Шул кышта Наиләнең әтисе кинәт кенә вафат булды. Сабый иделәр, гынахсыз, ваемсыз чаклары иде. Аны күмәргә алып киткәндә,
Шамил дә, Наилә дә учларындагы хәер акчаларына карап, кемнеке күбрәк икәне белән мактанышып утырдылар. Карчыклардан берәүнең кызчыкны кызганып, кайгы күлләрендә йөзәргә туган бала икәнсең дигәнен дә аңларлык яшьтә түгел иде шулалар. Бераздан әтисез тормышның ни икәне бөтен ачылыгы, ятимлеге, авырлыгы белән үзен сиздерә башлагач, Наиләнең керфекләренә дә яшь эленде. Шундый көннәрнең берсендә резин итек киеп гөрләүктә йөрергә чыккач, Шамил аңа үзе өчен дә бик кадерле тоелган шушы атны бүләк итте. «Кит, исәр!» диде Наилә ул чагында да, яраткан сүзен кабатлап. «Үзеңә биргәнне кешегә бүләк итәләрмени?» «Кешегә бирәммени мин аны, сиңа гына ла ул!» диде малай, күзен чагылдырган кояшка керфекләрен шелт-мелт китереп. «Барыбер икәү уйныйбыз бит!» Әй, сөенде Наилә шушы бүләккә, әй, сөенде. Урамга чыкканда үзеннән бер дә калдырмый алып чыгар иде. Каз бәбкәләре саклаганда да, кечкенә кармак күтәреп инеш буена төшкәндә дә үзе белән эләктерер иде. Еш кына шушы ат аркасында ызгышып та китәләр. «Мин ак атка утырып китәм!» «Юк, мин китәм! Икәү утырабыз! Икебезне дә күтәрә алмый!» дип тарткалашып та бетәрләр иде. Кайчагында Наилә тәмам үпкәләп акбүз атны чирәмгә ыргытыр иде дә, «Үзеңә булсын, бер үзең генә утырып кит, саран!» дип, ялан аякларын ялтыратып, өйләренә таба йөгерер иде. Йөгерер иде дә, бераздан күзләрен җемелдәтеп кире борылыр иде. «Мин китсәм, әнкәй бер үзе кала бит» дип, әллә үзен, әллә Шамилне юатырга теләп, акбүз ат ялларына ябышып китүдән баш тартыр иде. Айгөл Әхмәтгалиева. Таллы күлдә былбыл бар. Соңгы җәендә дә, әйе, моннан 25 ел элек Шамилнең соңгы кайтуында да Наилә бер кичне шушы атны изүенә сыендырып чыкты. Исеңдәме дип сабый чактагы әллә нинди кызык хәлләренә хәтергә төшерделәр. Бер-берсенә сыенып утырган килеш, әй көлештеләр. «Мин сине Казанга чын атка утыртып алып китәрмен әле, яме?» диде Шамил, үз сүзләренә үзе үк ышанып. «Машина белән дисәң, бер хәл инде...» Наилә кыңгырау урынына чыңлап көлеп җибәрде дә, кинәт кенә тынып та калды. Мин киткәч, әнкәй бер үзе нишләп кенә бетәр? Син аңа шушы акбүз атны калдырырсың, сине сагынса, очыртып кына алып килер, диде Шамил шаярткан булып. Тагын көлештеләр. Күз төпләренә яшь бәреп чыкканчы көлделәр. «Алайса мин синең чын ат белән Казаннан кайтуыңны көтәрмен инде. Караны, кайтмасыңны белсәм, акбүз атны тотам да учакка ягам». «Ягарсың да, сиңа ышансаң, уйлаганыңны эшләми калганың юк бугай. Кайтмасыңны белсәм...» Шамилнең колагында үткәненнән калган кайтаваз булып, әлеге сүзләр бер туктамый чыңлады да чыңлады. «Кайтмасыңны белсәм...» Әллә соң Наилә шушы гомер буе аның кайчанда бер әйләнеп кайтасына өметләнеп яшәгәнме? Бер генә дә какмыйча, берни сиздермичә бары өмет һәм хыял белән көн күргәнме? Сорауларына җавапны шуннан табарга теләгәндәй, Шамил боядан бирле бармак очларын пешергән кәгазьгә текәлде. Ишек алдына күптән инде кичке караңгылык канат җәйгән иде. Кесәсеннән телефонын алып, аны кабызып куйды. Тигезле-тигезсез хәрефләр белән язылган хат Наиләдән генә түгел, үткәннәреннән дә соңгы сәлам иде. Әлеге хатны укый башлаганчы ук андагы очы-очка ялганмаган сүзләр утлы хәнҗәр булып йөрәгенә кадалырга әзер иде. «Ачуланма, Шамил. Бу сүзләрне күзләреңә туры карап әйтергә көчем җитмәде. Синең өчен мин бер кемдә түгеллегемне беләм. Кем инде мин? Тормыш арбасыннан төшеп калган алкаш хатын. Сине шушы көнгә кадәр көтеп, сагынып яшәгән тиле хатын да мин. Икебез дә җибегән булганбыз инде, әйеме? Кайчандыр яратам дидек тә, әллә бер-беребезне алдадык, әллә үзебез алдандык. Тиле дими кем дiyim? Гомер буе чынга ашмас хыялга табынып яшә инде.
Син башка, атлауларыңа кадәр башка. Аягычларын як-якка каратып, җиргә дөпелдәтеп, иркен басып йөрисең бит син. Минем дә бәхетле чакларым бар иде. Урамда синең шәүләң генә күренеп китсә дә, кайткан дигән уйдан дөньям яктырып, очып кына йөри идем. Яшәвемнең бөтен мәгънәсе җәйләрне, шул җәйләр белән бергә сине көтү иде. Синсез килгән җәйләр мине яшәүдән туктатты. Исеңдәме, Шамил? Акбүз атны әйтәм, ялларына тотынып, уйларымда гына да урам әйләнергә өлгермәдем мин. Җил исеп узуга тәгәрәп төшеп калдым. Җирдә шуышып яшәсәм дә, кайчагында хыялларымның барыбер болытларда йөзүен күреп ала идем. Шул хыяллар бүгенгә кадәр җан асрарга ярдәм иткәндер күрәсең. Кайтмасыңны белсәм, ул акбүз ат әллә кайчан учак утында көл булыр иде. Шамил, син әйткән кабахәт дигән хатында мин. Үз баласын тудыру белән ташлап киткән җинаятьче дә мин. Андыйларга бер җәза да юк дип ялгышасың. Мин кичергән җан газабыннан да зуррак тамух җәзалары булса гына инде. Оныткансыңдыр инде. Кайчандыр мине Таллы күл былбылы дип атаган идең. Басып сайрар талларымны үз кулларым белән сындырдым мин, Шамил. Былбыл түгел, саташкан күке дигәнең хак булган икәнле. Таллы күлне күптән инде сандугачлар ташлап китте. Анда саташкан күкеләр генә. Мәйсәрәттәйнең каберен таба алмадым дигән идең. Аның баш очындагы каенны чабып аударганнар. Танымый калмассың. Алияңнең уң беләзегенә күз сал әле. Авырлыгы буе язылган клеенка кисәге кигергәндә, бер тиен акча зурлыгында коңгырт миңен күреп калган идем. Үз балам, үз каным турында белгән бердән бер нәрсә бу. Мине кемдер алкаш, кемдер фахиша, кемдер иблис дип атады. Бәхет бишегендә тибрәлеп үскән кызыңа ул иблиснең кем икәнен син бер кайчан да әйтмәссең. Шамил башта үнсез утырды. Аннан соң тезләрен йодрык белән төя-төя, юк, юк, юк дип яралы аю кебек үкереп җибәрде. Таң сызылып килгәндә, Зариф Харисович башта бәйдәге этенең буыла-буыла өрүеннән, аннан дөбер шатыр ишек какканнан уянып китте. Ут яндырмый гына аш бүлмәсеннән урам якка күз ташлады. Капка төбендә Шамилнең машинасын күреп аптырап калды. Пижама кигән килеш кенә ишек ачарга юнәлде. «Ни булды? Ут чыкмагандыр бит», дип сукранырга да онытмады. Бәреп килеп кергән Шамилгә карарга куркыныч иде. Ирнең йөзе чырае калмаган, йодрыклары йомарланган, күзләрендә нур сүнгән. Сиңа җыенып авылдан чыгып китәргә 120, юк, 60 минут. Шамил ияге белән стенадагы зур сәгатькә ымлады. Бер генә минутка сыңарсаң да, бетте абзый, крышка сиңа. Җәзаны минекеләр кулыннан җаның теләгәнне үзең сайлаячаксың. Ул чагында прокурор тәкъдим иткәне оҗмах булып кына тоелачак. Зариф берни аңламый иде. Шулай да йокысы тәмам качып, күзләрен шарландырды. Законсыз рәвештә авылдагы җирләрне сатып ятуың, тегене моны ремонтлыйм дип ялган бәяләр күрсәтеп дәүләт бюджетын талавың гына түгел, башка гөнаһларың барысы да кулымда. Казанда сөйләшеп утырганнарда диктофонга яздырылган. Өстәге туган тумачага өметләнмә. Аларның карабы батканын тиздән ишетерсең. Ә хәзер каенлының дөньяда барлыгын оныт. Время пошло. Шамил шулай дип тагын бер кат сәгатькә күтәрелеп карады да өстәп куйды. Наилә үлгән. Зиратта мазар күземә чалынсаң, үзеңне кабергә төртеп төшерәм. Ир ничек дөбердәп килеп кергән булса, шулай ук чыгып та китте. Аның артыннан ук телефонга үрелгән Зариф нидер уйлап кулын кире төшерде. Йокы күлмәгеннән чыгып баскан Фәйрүзәгә
Нәрсә карап каттың? Ишетеп торгансыңдыр бит. Әйбер карана җай, дип җикеренде дә, аркасын бөкрәйтеп икенче бүлмәгә кереп китте. Үз урамында кояш байып килүен сизенгән ир шушы көннән җан тынычлыгы урланганында аңламый калмады. Башкалар өлешенә кереп мал җыюлар, иңсәсенә байтак кешеләрнең рәнҗешен һәм каргышын алулар өчен иртәме, соңмы, я фанилыкта, я ахирәттә җавап тотырга туры киләчәге хакында фикер йөртмәсә дә, Зариф бер нәрсәне: Шамил белән бил алышырга сәләтсез икәнен бик әйбәт белә иде. Шул ук вакытта ул үзен ниләр көтүеннән дә әлегә бихәбәр иде. Айгөл Әхмәтгалиева. Таллы күлдә былбыл бар. Әтием, бу каеннар гел сөйләшеп утырган кебек, әйеме? Сөйләшәләрдер, кызым. Сине күреп сөенәләрдер. Әтием, нигә каеннарның гына күлмәге ак төстә икән? Дөньяны бизәр өчендер, кызым. Каралык булай да җитәрлек. Без булса да ак булып балкып утырыйк дигәннәрдер. Әтием, син нигә пышылдап сөйләшәсең? Әрвахларның йокысын бүлмәс өчен. Үлгән кешеләрне нигә әрвахлар дип атыйлар, әтием? Нигә ни өчен син, кызым, шулаймы? Син авылга кайткач, бөтенләй башка кешегә әйләндең, әтием. Тамырларыма кайттым бит, кызым, тамырларыма. Агачларның, чәчәкләрнең генә тамыры була, әтием. Ә кешенеке? Кешенеке дә нәкъ шуларныкы кебек, җиргә, туган туфрагына береккән, кызым. Минеке дәме? Синең тамырларың да монда, кызым. Кара, менә монда синең якын кешеләрең, кан туганнарың ята. Яннарына килгәнеңне белеп, сөенеп ята алар. Мәйсәрә Салих кызы, Хәлимә Габидулла кызы, Наилә Хәбир кызы. Аларның бит мине күргәннәре юк, нигә дип сөенсеннәр инде? Менә хәзер күрәләр дә, ишетәләр дә. Безне искә алучы, хәлебезне белешүче, безне кайгыртучы бар дип сөенәләр. Кызык син, әтием. Мин сине яшәүнең бөтен мәгънәсе салынган урынга алып килдем. Сабый гына булсаң да, акыллы кызым бит син минем. Бер көнне мин дә, әниең дә менә шулай мәңгелек йортка кереп ятарбыз. Ә син безне онытмассың, яныбызга килеп йөрерсең. Тамырларыңнан айырылмасаң гына олы бер хакыйкатьне аңларсың, кызым. Без барыбыз да җир кешеләре. Бүген таш калада яшәсәк тә, туыбыз да, кайтып ятасы мендәребез дә туган туфракта гына. Күзе бөтенләйгә йомылганчы, адәм баласы кылган гамәлләре хакында уйланып яшәргә тиеш. Кулыннан килгән кадәр игелек кылганмы, хаталары булса төзәткәнме, гафу үтенәсе, кичерү сорыйсы кешеләре булса баш иеп килгәнме? Кайчагында кешеләрдән генә түгел, аяк терәп басып торган туфрактан да кичерү сорарга кирәк була әле. Әтием, син безнең укытучылардан да булайрак сөйлисең. Син дә, әнием дә бер кайчанда үлмәячәксез. Миңа куркыныч. Минем өйгә кайтасым килә. Ә син курыкма, кызым. Бары уйлан гына. Тимер коймалар белән әйләндереп алынган зиратта, өсләрендә моңсу гына яшь каеннар тибрәлгән 3 кабер янында әтисе белән үсмер кызның ипләп кенә сөйләшкәне ишетелә. Кыз баланың талдай нәзек, сыгылмалы гәүдәсе, учка сыйып бетәрдәй нечкә биле өзелеп кемнедер хәтерләтә. Тик яшь каеннар күпме тырышсалар да, кемне икәнен генә искә төшерә алмыйлар. Кайчандыр бульдозер җир белән тигезләп куйган кишәрлек янә адәм балаларының мәңгелек йорт биләмәсенә әверелгән. Янәшәдә исә юлчыларга хәерле юл теләп, биек манаралы мәчет утыра. Тәүлегенә 5 тапкыр яңгыраган азан тавышы, намазга дәшеп, кешеләрне дөньяның фанилыгы һәм бакыйлыгы турында уйланырга чакыра. Ай-ай, озак йөрдегез.
Яулыгын арттан шөеп бәйләгән Лениза Шамил белән Алияне баш чайкап каршы алды. Синең сюрпризларың бу өй белән генә бетмәс ахры, диде хатыны Шамилгә шаярып кына бармак янагач. Әтием, бу безнең ранчо буламы инде? Диде Алия кулын юып өстәл артына утыргач. Шәп, миңа ошый. Әби белән бабай кая? Шамил да шушы ук сүзсез сорау белән Ленизага борылды. Әти әнине ниндидер сулы чокырга алып китте. Җиләк кибеп бетте микән, карап кайтабыз диделәр. Лениза табынга кыяр помидор, җиләк җимеш тезә-тезә зарланып та алды. Әти 2 чиләк су алып кайткан иде. Тотып та битердем. Краннан килмәгәч, монда ничек су җиткереп яшиләрдер, башыма сыймый. Шамил каратут йөзен балкытып елмайды. Хатынының биленнән кочып, колагына иелде. Хәерчегә якты чырай күрсәтсәң, ямаулык сорый ди торган иде Мәйсәрә әбием. Әлбәттә, Лениза бу сүзләрнең мәгънәсен аңламады. Иреннәрен турсайткан булып, әле синең без белмәгән тагын әллә нинди серләрең бардыр, диде. Шамилнең йөзе җитдиләнеп китте. Тик ул аны сиздермичә кабат елмаеп, Алиясенә борылды. Бар шул, иртәгә мин сезне Таллы күлгә алып төшәм. Әтием, анда балык бармы? Мин кармак белән балык тотарга телим. Әтием, бездә кармак бармы? Мин ширемнән ялан аяк барачакмын. Җаны теләгән бөтен әйбер алдында булырга күнеккән Алия күзләрен хәйләкәр тутырып әтисенә карады. Шамилнең йөрәге киселеп куйды. Балык та, кармак та бар, кызым. Әниеңә дә саплап бирербез. Ширки талап үтермимсең анда? Без аны тотып, күзенә дару сиптерәбез, әйме, кызым? Кар әле бу икәүне. Монда кайтканнан бирле миннән көләргә генә торалар. Лениза үпкәләгән атлыкланып, кулындагы сөлге белән иренең аркасына сугып алды. Кечкенә чагымда әллә мине бөтенләй авыл күрмәгән кеше дисезме? Нишләп көлик инде, әнисе? Шамил дә өстәл янына килеп утырды. Зур таба белән уртага куелган йомырка тәбәсенә карагач, тагын рәхәтләнеп елмайды. Казанда булса, Лениза мондай кыргыйлыкка түзә алмас. Шитләре алтын каймалы өлеш тәлинкәләренә бүлеп, әллә ничекләр бизә бетерер иде. Чәй эчкәнче урындыктан кырык торып, кырык утырган Алия инде 2нче катка йөгерергә өлгергән икән. Кызның кош тоткандай шатлыклы авазы шуннан ишетелде. Менә ул атлы йөгерә баскычтан төшкән шәйгә, мин тәрәзә төбеннән менә нәрсә таптым, дип бөтенләй нәни балага әверелеп, сөенә-сөенә әтисе белән әнисе янына атылды. Алиянең кулында иске генә уенчык ат иде. Мин тагы сюрприз ясармын дип күрсәтми торган идем. Шамил сагышлы елмаю белән кызы кулыннан акбүз атны алды. Минем бик бәләкәй чактагы уенчыгым ул. Сиңа бүләк итәрмен әле, кызым. Алия өйне яңгыратып көлеп җибәрде. Әтием, син мине һаман садик баласы дип күрәсең бугай. Нишлим инде мин аның белән? Шамил бик җитди кыяфәттә, шул атка атланып, берәр принцның килеп чыгуы бар дигәч, кызы янә кемдер кытыклагандай рәхәтләнеп көлә-көлә әтисенең иңбашыннан кочып алды. Абау, әти! Ат! Бигрәк примитив! Әгәр егетем мине алырга лимузинда киләм димәсә, мин аңа кияүгә дә чыгып тормыйм. Шамил белән Лениза бер-берсенә карашып баш чайкадылар. Нинди кияү турында сөйлисең әле син, Алиюша? Әнисенең кашлары сораулы җыерылды. Аннан дугаланып өскә күтәрелде. Мәктәпне бетермәгән, телендә егет. Нәрсә? Мин әтием кебек кешене хәзер үк эзли тормасам, бүтән кызлар алып бетерсенме? Ярар, кызым, сиңа язганы сиңа булыр. Атны минем төсем итеп барыбер гел үзеңдә сакла, кызым, яме? Шамил һич шаяртмыйча шулай диде дә, кисәк авырайган адымнары белән ишек алдына чыгып китте. Аның кинәт кенә кәефсезләнүенә аптырап калган Лениза белән Алия бер-берсенә карашып, сүзсез генә иңсәләрен җыердылар. Шамил каенлыда өй җиткерүен башта өйдәгеләрнең берсенә дә сиздермәде. Осталар бөтен эшне бетереп, тәртипкә керткәч кенә бу серне әвәл әтисе белән әнисенә, аннан хатыны белән кызына чиште. Авылга кайтып яшим диюең түгелдер бит. Әтисе әллә сагаеп, әллә шаккатып, әллә мыскыллап шулай дип сорады. Яшәмәсәк тә кайтасы килгәндә ачып керер үз капкабыз булсын дидем. Шамил әтисе белән ачыктан-ачык ирләрчә сөйләшергә күптәннән җыена иде.
Сүз буасы йырылгач туктап калмады. Әти, бер сорауыма гына җавап бир әле. Нишләп син бер генә тапкыр да әбекәйнең хәлен белергә кайтмадың? Аның бит кабере өстендә хәтта исеме язылган таш та юк иде. Авыр иде бу сөйләшү. Һәр икесенә авыр иде. Бөтенләй көтелмәгән сораудан Сабирның тәннәре шимердәп китте. Чәч төпләренә салкын тир бәреп чыкты. Ул башта Шамилне «Кем булдың әле син атаңа акыл өйрәтергә» дип сүгеп ташламакчы иде. Үзенә тутырып, җавап көтеп төбәлгән улының күзләренә карагач, сискәнеп китте. Юк, улы гаепләп тә, битәрләп тә, акыл өйрәтеп тә бирмәгән иде соравын. Аның күзләрендә бары тик ни өчен дигән аптыраулы караш кына чагыла иде. Сабир тиз генә эндәшмәде. Аппак күн диванына арка терәп утырган җиреннән калкынды да, пыяла өстәлдә торган бәллүр графиннан 2 рюмкага виски агызды. Берсен Шамилгә сузып, аның янәшәсенәрәк утырды. Икесе дә эчемлекне тоткан килеш тынып калдылар. Син минем кебек түгел, улым. Бәләкәйдән авыл дип җенләндең. Ә миңа кешеләрнең баш күтәрми колхозга бил бөгүләре дә, тирес корты кебек җирдә казынулары да ошамый иде. Казанга кайтып урнашкач, әнкәйне дә монда алып килергә дип күпме кыстадым. Юк, үз 90 булды. Үз аягымда йөргәндә авылдан китәмме соң дип киресенә катты бит. Ул үлгәч тамырларны бөтенләй кисеп аттым дисеңме, әти? Шамилнең тавышы кырыслана төште. Сабир әле һаман кулында тотып утырган рюмканы авызына каплады. Өстәлдәге виноград тәлгәшенә үрелде. Беләсеңме, улым, яшьрәк чагында әллә ни уйламый идем. Эш дип тә чабылды. Әле быел яз башында берәүләрдә мәҗлестә утырган идем. Шунда бик дәрәҗәле мулланы да дәшкәннәр. Шул сөйләде. Кыш көне кич белән генә кайсыдыр авылга тукталган идек, бозга каткан колонкадан бөкрәеп беткән бер әби су алып маташа ди. Көчкә атлаганын күреп, чиләк көянтәсен өенә хәтле күтәрешеп барганнар. Балаларың юкмыни дип тә сораштырганнардыр инде. Алар калада шул, ди икән әби. Шул мулла әйтә, сез шәһәрдә шәп фатирларда яшәп ятканда, краннан гына килгән суны уч тутырып эчкәндә, карт аналарыгызны искә төшерегез әле ди. Шәһәрдә торырга килмим дисәләр дә, мәҗбүриләп булса да алып килегез. Картлык көннәрендә ялгыз калдырмагыз дип, бик үтемле итеп сөйләде. Уйланып кайткангадыр инде. Шул кичне әнкәй мәрхүмәне төштә дә күрдем. Әллә мәйтәм, без дә ялгыштык микән? Ай-ваена карамыйча яныбызга алып киләсе булганмы дим. Әбекәйгә монда килү түгел. Безнең кайту кирәк иде, әти. Исән чагында да кайтуыбызны көтте. Үлгәч тә тилмереп яткандыр. Ни син, ни мин кайтып хәлен белмәсен инде. Без икебез дә бердәй гаепле. Шамил дә рюмканы төбенә кадәр эчеп бетерде. Берни капмый гына, бераз тын утырды. Соң, үлгәннәргә әллә нәрсә кирәкми дә үзе? Әти! Шамил әрнүле тавыш белән әтисен бүлдерде. Ә син беләсеңме соң? Мин әбекәй кабере өстендә син утырткан каенны үз кулларым белән чабып ташладым. Минем буйрык белән ул тирәне җир белән тигезләделәр. Шул каберлек өстендә мин бит үз кулларым белән төзелеш башлап җибәрәсе идем. Вакытында белеп өлгермәсәм, шул вәхшилек белән ничек яшәгән булыр идем? Турысын бәреп әйткәнгә үпкәләмә, әти. Тик әйтмичә дә кала алмыйм. Ул туфракка кайчанда бер сиңа да, миңа да кайтып ятарга туры киләчәк. Күз алдыңа китер. Күз алдыңа китер. Безне дә шулай үлде дә бетте дип хәтердән сызып ташларга ашыксалар. Эй, улым. Үпкәләмим. Дөрес сүзгә җавап юк. Ике арада сүзсез тынлык урнашты. Бираздан Шамил күтәренкерәк тавыш белән: Төзәтердә ялгышларны төзәтергә бер кайчан да соң түгел. Син безнең авылны күрсәң, әти, кайтыйк әле шунда. Тезләнеп әбекәйдән дә, туган туфрактан да кичерү сорыйк та, кулдан килгән хәтле күтәрик авылны. Без икебез генә түгел бит, бүтәннәр дә бар. Җәй уртасында без анда авыл бәйрәме үткәрергә җыенабыз. Читкә таралганнар күпләп кайтачак. Сөйләшербез, киңәшләшербез.
Бердәм булсак, таулар күчерергә мөмкин бит. Сүзләрең алтын, улым. Тик канатларың кыйлып төшмәсә ярый да соң. 2-3 кеше генә сүзеңә колак салса, хәзер бит үзең беләсең, заманасы. Алай дияргә ашыкма әле, әти. Боз кузгалды инде. Дәүләт тә авыл хуҗалыгын үстерәм дигән кешегә 2 куллап булышырга әзер. Әйтәм бит авылга кайтып кара әле дип. Элек ат фермалары булган урынны хәтерлисең микән? Шунда бик зур терлекчелек комплексы төзелеп ята хәзер. Каенлык өстендәге карабыдай басуы янына умарталар кайтарып куйдылар. Белгечләр буенча проблема юк. Теләгән кешене бюджет хисабыннан укытып кайтарырга мөмкин. Хуҗалыкны минем яшьти Рифат җитәкли. Барысында ул күз уңында тота. Өр-яңадан тотынабыз. Материаллар белән үзем дә ярдәм итәм. Нурдагы ташларны кире ташыйсы түгел дип, уенын чынын кушып әйткәнемне бәлки яратып та бетермәгәндер. Ну, ул үзебезнең егет, җир кешесе, авылны күтәрәчәк. Әле син авыл уртасында төзелеп яткан комплексны күрсәң, клубы, китапханәсе, медпункты, почтасы шунда булачак. Булар бит барысы да күпме кешегә эш урыны дигән сүз, әти. Ә бит һәр кеше авылга җан өрү өчен берәр тамчы гына яхшылык эшләсә дә, тамчыдан күл җыела. Күл дигәннән авыл малайлары, егетләре белән җыелып, Таллы күлне чистартканны әйтергә оныттым бит. Хәзер андагы матурлыкны күрсәң, әти. Тирә-ягын минем егетләр бизәде, тимердән коеп, эскәмияләрен дә, беседкаларында эшләп кайтардылар. Күз явын алырлык булды. Талларына кадәр яшәреп китте инде әллә. Шамилнең күзләре ычкынланган, ул бөтенләй мәктәп баласына охшап калган иде. Шушы сөйләшүдән соң барысының бергә җыйналып, авыл бәйрәменә дип кайтып төшүләре иде. Шыгырдап торган бүрәнәләрдән 2 катлы итеп эшләнгән өй, бизәкле тәрәзә кәрнизләре, шелтәр капка әллә нинди затлы коттеджларда кунак булып йөргән Ленизаны да, Алияне дә ах иттерде. Шамил төзелешне күзәтеп тормаса да, осталар намус белән барысында җиренә җиткереп эшләгән иде. Әтисе белән әнисе телсез калганда иделәр. Үзләрен таныштырган, кавыштырган авылга тулы бер гомер үткәннән соң гына аяк басуларына кыенсынума, үзләрен гаепле санаумы, әллә яшьлек сукмакларын күреп, бөтенләй башка хисләр чолганышында калулары булдымы? Артык бер генә сүз дә сөйләшмәделәр. Улым, син ачуланма. Мин ялгыз башым гына зираттан урап кайтыйм әле, диде Сабир, яңа өйне таң калып урап чыкканнан соң. Һәм нәрсәнедер әйтеп бетермәгән шикелле тынып калды. Шамил аны сүзсез аңлады. Син аны танырсың, әти. Айгөл Әхмәтгалиева. Таллы күлдә былбыл бар. Мин аны тиз генә танымадым. Ул кытыршы куллары белән минем нәзек кәүсәмә, ләпердәшеп утырган яфракларыма орынгач кына, ниндидер тетрәү бөтен барлыгымны яндырып үтте. Алпат гәүдәле, кырыс карашлы, яше байтак булса да хәрбиләрчә төз буйсынлы, чигә чәчләренә көмеш карлар йөгергән бу ир минем кавемемнән, минем тамырларымнан иде. Менә ул башта мине, аннан янымдагы мәрмәр ташны сыйпый-сыйпый җиргә иелде. Туфракка баш ырып, нидер сөйләнде. Аның иң башлары дерелди, ул тавышсыз гына елый иде. Кабер туфрагына ятып, каеннарга сарылып еларлык ни гынахың бар, әдәм баласы? Сөйлә, мин каен белән уртаклаш сереңне, җиңелрәк булып китәр. Я, туган авылыңнан йөз чөйреп, читтә бик бәхетле була алдыңмы? Аяк тибеп яшәрлек байлыгың, затлыдан затлы танышларың янәшәсендә яшәүнең чын асылын аңладыңмы? Газизләрдән газиз кешең,
әнкәңнең баш очына килеп яшь түгәрлек булгач, аңлагансыңдыр. Без гомер буе киткәннәрне көтеп яшибез. Тамырлары җирдә булганнарның иртәме соңмы барыбер җиргә әйләнеп кайтасын белгәнгә күрә көтәбез. Туган туфрак кебек мәрхәмәтле, газиз әнкәйләр генә була. Алар да үз балаларын һәр чак кичерә, гафу итә. Йыла, ир-заты, күз яшьләреңнән оялма. Синең бу яшьләреңә үткән гомерең турында уйлану да, хаталарыңны барлау да, кичерү сорау да, барысы да сыйган. Шунысына сөенә йыла. Синең игелекле дәвамчың, нәсел тамырың, улың бар. Борчылма. Буын чылбырың анда üzülеп, туктап калмаячак. Тик син әле бу хакта белмисең. Хәер, син түгел. Улың әлегә үзе дә ул яңалыктан бихәбәр. Күптән, бик күптән көтелгән ул татлы сүзләрне хатыны аңа бүген кичләтеп кенә җиткерәчәк. Узган җәй генә хәзер син баш иеп утырган урында чабып аударылган каен иңрәп ята иде. Йыгылып, тез чүгеп барган авыл шикелле үк адәм балаларының күзенә багып, ыңгырашып ята иде. Әйе, синең каның, синең җан җимешең кисеп аударды ул каенны. Ләкин син аны гаепләргә ашыкма. Ул көчле кеше. Үз хатасын аңлавы белән көчле ул. Күр, авылның мәңгелек йорты хәзер гөлбакчага әверелде. Кыймалары гына ни тора? Бер каен киселсә, ни кадәр яшь үсенте утыртылды. Менә иртәгә авыл бәйрәменә дип әллә кайлардан кайтачаклар. Алар арасында да монда килеп баш оручылар, кичерү сораучылар шактый булачак әле. Авыл башындагы каеннарга сарылып елаучылар да булачак. Каян беләсең дисеңме? Каеннарның үз сере. Туган җир сабыр гына көтә. Иңнәренә дөнья гамен күтәрердәй асыл ирләрнең сабый чакта таянып үскән талларына, ялан аяк йөгереп йөргән туфракларына, тамырларына кайтуын көтә. Әтием, бу күлне нигә таллы күл дип атаганнар? Шу, кычкырып сөйләшмә, кызым. Балыкларны куркытасың. Кем белә инде аны? Тирә-ягында таллар булгангадыр. Күр әле, күлне чистарткач, матурлагач, ничек тамыр җәеп күкрәп утыралар. Монда бит камышлар да, бакалар да, балыклар да бар. Бер дә камышлы күл димәгәннәр бит. Әле син монда булбуллар да бар дигән идең. Нигә алар сайрамый? Нигә, ни өчен? Питрау бәйрәме үткәч, кошлар сайраудан туктый диде Мәйсәрә әбиең. Син авылга кайтканнан бирле гел аның сүзләрен кабатлыйсың, әтием. Минем былбыл сайраганын ишетәсем килә. Ишетәсеңме, кызым? Сандугачлар сайрый. Авылдашлар кайта дип, сөенә сайраулары. Әтием, син миннән көләсең. Син бит ул. Юк, кызым. Син ул, таллы күл былбылы. Әниең дә, син дә. Сез икегез дә минем өчен былбыл сандугач бит. Шамилнең йөрәген сагыш һәм әрнү телеп үтте. Ул күл читендә тибрәлгән сары күзле ялгыз төнбоекка текәлеп, бераз сүзсез торды да, янында утырган хатынын һәм кызын кочагына сыендырды. Резидә Сәләхова укыды.